Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без Казан Экспо күргәзмәләр үзәгендә. Казанда тарихи вакыйга, Бөтендөнья татар конгрессының 8-нче съезды бара. Монда Россиянең 76 төбәгеннән, 35 якын һәм ерак чит илләрдән 1500 делегат һәм шәрәфле кунаклар катнаша. Добрый день, здравствуйте, дорогие телезрители. У нас историческое событие. В Казани 8-й съезд Всемирного конгресса татар. Из 76 регионов России, из 35 стран ближнего и дальнего зарубежья 1500 делегатов на съезде участвуют. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, хәзер дулкынландыргыч мизгелләр. 8-нче съездның пленар утырышы башлана. Монда Татарстан Республикасы президенты катнаша. Хәерле көннәр, исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр. Урыннарыгызны җайлап кына утырыгыз, эшне башлыйбыз. Хәерле көн, хөрмәтле съезд делегатлары һәм чакырылган кунаклар. Бөтендөнья татар конгрессының 8-нче съезд үз эшен дәвам итә. Шуңа күрә иң беренче итеп тагын бер кат барыбызга да зур рәхмәтләрне җиткереп, инде бүгенге көнне башлап җибәргәндә әйтәсем килә, безнең бу съездда Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Минниханов катнаша. Татарстан Республикасы Дәүләт Киңәшчесе, Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шәрип улы Шәймиев катнаша. Шуңа күрә президиумда инде безнең мөфти хәзрәтләребез, җитәкчеләребез, активларыбыз, аксакалларыбыз. Шуңа күрә эшне дәвам итәбез. Һәм бүгенге пленар утырыш Бөтендөнья татар конгрессының рәсми сайтында, ТНВ, ТНВ Планета каналларында күрсәтелә. Шулай ук съездда төрле сәбәпләр аркасында килә алмаучылар өчен Zoom элемтәсе дә эшли. Масса күләм мәгълүмат чаралары съездның эшен киң чагылтылачак. Съезд барышын 150 журналист яктырта. Уважаемые делегаты и гости, разрешите огласить приветствие президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина 8-му съезду Всемирного конгресса татар. Уважаемые друзья, приветствую вас по случаю открытия 8-го съезда Всемирного конгресса татар и поздравляю с 30-летием его создания. С удовлетворением отмечу, что Всемирный конгресс татар, объединяющий татарские национально-культурные организации во многих регионах России и зарубежных стран, встречает свой юбилей значимыми успехами. В тесном взаимодействии с органами государственной власти и общественными организациями он проводит большую содержательную работу, направленную на сбережение родного языка, развитие древней уникальной культуры татарского народа, воспитывает у молодежи приверженность традициям и обычаям предков, высоким идеалам патриотизма и справедливости. Сегодня представители татарского народа честно выполняют свой долг перед Родиной, защищают Отечество, демонстрируют выдающиеся достижения в труде, науке, культуре, спорте и других сферах. Подчеркну, Государство и впредь будет уделять приоритетное внимание вопросам сохранения идентичности и самобытности каждого народа как важной, неотъемлемой составляющей богатейшего историко-культурного наследия нашей многонациональной Родины. И поэтому обязательно получат поддержку востребованные просветительские информационные проекты, программы и инициативы по созданию культурных и образовательных центров. Уверен, что нынешний конгресс станет ярким событием в жизни Республики Татарстан, внесет свой вклад в укрепление дружбы и взаимопонимания между народами России. Желаю вам наилучшего. Президент Российской Федерации Владимир Путин. Хөрмәтле делегатлар, регламентны искә төшерәм. Докладчыларга 20 минут, чыгыш ясаучыларга 7 минутка кадәр. Булган сорауларны секретариатка язма рәвештә бирүегезне сорыйм. Шул ук вакытта әйтәсем килә, мандат комиссия кичә инде аны игълан итте, мин тагын кабатлыйм. 8 съездда 1500 делегат һәм шәрәфле кунак чакырылды, алар барсы да монда килде. 77 регион, 35 чит ил. Шулар арасында бүген безнең делегатлар булып 5 Россия герое, 105 фән кандидаты һәм 64 фән профессоры, докторлары, 44 профессор һәм 7 олимпия чемпионы. Һәм шулай ук безнең монда актив җитәкчеләр һәм аксакаллар. Россия Федерациясе хөкүмәте рәисе урынбасары Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 тулуына бәйрәм итүгә әзерлек һәм аның уздыру буенча оештыру комитеты рәисе Марат Шакирзян улы Хуснуллинның котлавы. Игътибар экранга. Уважаемые участники съезда, дорогие друзья, очень рад, что вы собрались на очередной конгресс татар, 8-й по счету, и в этом году он особенно значим тем, что в этом году 30 лет создания Всемирного конгресса татар. За это время работы конгресса была проведена огромная работа, просветительская, образовательная, работа по налаживанию культурных связей. Татары со всего мира объединяются благодаря этому. Очень важно, что благодаря Конгрессу и тем усилиям, которые объединены, происходит развитие языка, культуры, традиций. Это огромная работа, она показывает место татарского народа в нашей стране, в мире. Она надеется, что и в будущем нация татарская будет развиваться, и люди будут ценить и чтить свои традиции. Я желаю всем участникам сегодняшнего конгресса, всем организаторам успешной работы, здоровья, терпения. Спасибо вам огромное за работу. Хөрмәтле милләттәшләр, 30 һәм 31 июль көннәрендә без инде конгрессның 30 еллыгы программасы нигезендә эшләдек. 1 августта 8 съездны ачып җибәрдек. Шуңа күрә мин кыска гына фильм тәкъдим итәм. Безнең җиребез, безнең телебез монда. Безнең әниебез Татарстан. Татарстан шушы татар планетасының үзәге булуы үзе бер горурлык. Ислам динен дәүләт дине итеп кабул иткәнебезгә 1100 ел үтте. Ата-бабаларыбызның изге җирләренә килүе үзе бер бәхет. Хисләрне әйтеп бетерерлек түгел, дөресен генә әйткәндә. Кичә генә каушап калдым. Бу кадәр кеше, күздән яшьләр чыкты. Millet iken, gelebez dinimiz var. Ey устав нигезендә Милли Шура эшләде. Мин инде иң зур рәхмәтләремне җиткереп, съездда уңышлы эшләүләрегезне, эшләүләребезне теләр идем. Бер мәйдан, бер площадка буларак, актуаль сорауларны күтәрү өчен ул безнең өчен милләткә бик кирәк. Уважаемые друзья, вот только что поступила телеграмма, разрешите его зачитать. Его превосходительству, президенту Республики Татарстан Российской Федерации господину Миниханову. Уважаемый Рустам Нургалиевич, поздравляю вас и в вашем лице весь татарский народ с 30-летием создания Всемирного конгресса татар и успешным началом работы его 8-го съезда. Всемирный конгресс татар имеет особое значение в деле сохранения и развития богатой культуры татарского народа, а также сближения представителей татарских общин со всех уголков земли. Убежден, что нынешний 8-й съезд также внесет особый вклад в сохранение и развитие культурных традиций татарского народа. И в завершение желаю вам крепкого здоровья, благополучия и новых успехов, а народу Республики Татарстан Российской Федерации дальнейшего прогресса и процветания. С глубоким уважением, президент Туркменистана Сердар Бердымухамедов. Җәмәгать көн тәртибенең беренче пункты Бөтендөнья татар конгрессының Милли Шура хисабы һәм инде аны рөхсәт итсәгез мин җиткерәм. Мөхтәрәм Рөстәм Нургали улы, мөхтәрәм Минтимер Шәрипов улы, кадерле делегатлар, газиз милләттәшләр. 2017 елда Казан шәһәрендә узган Бөтендөнья татар конгрессының 6нчы съездының төп вакыйгаларының берсе аның яңа эшчән органы Милли Шура булдыру иде. Татар халкының иң абруйлы, мәртәбәле 75 вәкиленнән торган Милли Шура һәм аның рәисе хөкүмәт әгъзаларыннан сайланды. Конгресс тарихында бу вакыйга яңа сәхифә ачып җибәрде. Узган 5 еллык Милли Шура булдыруны дөрес адым булганын раслады. Тарихка күз салыйк. Милли яңарыш чорында 1992 елда Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәрип улы Шәймиев указы нигезендә Казанда Бөтендөнья татар конгрессының беренче корылтае күтәренке рухта узып, шушы мәртәбәле җыенда яңа берләшкән татар оешмасы барлыкка килүе игълан ителә. Конгрессның беренче рәисе итеп абруйлы тарихчы, тәҗрибәле дәүләт һәм иҗтимагый эшлеклесе Индус Ризак улы Тахиров сайланды һәм аның җитәкчелегендә 10 ел дәвамында конгрессның нигезе тупланды. Дөньяда сибелеп яшәүче милләттәшләребезне барлау һәм берләштерү, татар халкының идеологик нигезен булдыру, конгрессның эш формаларын оештыру, федераль һәм җирле органнар белән хезмәттәшлек юлларын табу, болар барысы да бу чорның казанышлары. Ул елларда конгресс «Без бердәм, без бергә» дигән шигарь астында эшләнде. Ә 1996 елда беренче федераль татар автономиясе төзелә. Читтә яшәүче милләттәшләребезнең тормышын өйрәнү йөзеннән күчмә утырышлар уза башлый. Алар Төркия, Финляндия, АКШ, Белоруссия, Казахстанда узалар. 2002 елда узган 3нче съездда рәис итеп сайланган Ринат Зиннур улы Закиров Татар конгрессының булган нигезенә төянеп, Татарстан Республикасының дәүләт программаларын барлыкка килүгә, Казанның югары уку йортларында татар балаларына квота булдыру, федераль оешмалар белән хезмәтләшлеккә, Россиянең чит ил эшләре министрлыгы, Россотрудничество оешмасы белән мөнәсәбәтләр оештыруга зур көч куя. Конгрессның рәсми сайты ачыла, махсус газета нәшер итә башлый. Даими нигездә Бөтендөнья татар авыллары эшмәкәрләре җыеннары, Милли тормыш һәм дигән дин дигән әһәлләр форумы үтә. Татар хатын-кызлары съездлары, Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре форумы, Халыкара татас кызы бәйгесе, татар яшьләре форумнары уза. Һәм конгресс ярдәмендә дөньяның бөтен илләрендә, илебезнең һәр төбәгендә зурлап Сабантуйлар уздыра башлый. Бүгенге көндә дә шушы бай тәҗрибәләр Милли Шура эшчәнлегендә уңай һәм киң куллана. Бүген без съезд исеменнән сезгә, Индус Ризак улы, сезгә, Ринат Зиннур улы һәм сезнең белән эшләгән хезмәттәшләргә олы рәхмәтебезне җиткерәбез. 2018 елда Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Минниханов Дәүләт Советына үзенең еллык юлламасында Конгресс алдында яңа бурыч куя. Ул татар халкы үсеш стратегиясен әзерләү һәм кабул итү. Татар булмасаң, кем син? Шиһабетдин Мәрҗанинең милләттәшләренә мөрәҗәгатен искә тотып, илебезнең барлык өлкәләрендә һәм илләрендә стратегиянең нигезен булдыру өчен Конгресс тарафыннан оешмалардан фикер алу оештырылды. Төп идеологик документ 2020 елда узган Милләт җыенында кабул ителә. Стратегия татарларны милли идентификация һәм халыкның үткәне, бүгенгесе һәм киләчәгенә уртак карашка нигезләнеп берләштерүче документ булып тора. Анда милләтнең нигезе, милли үзаңны саклау һәм үстерү мәсьәләләре, татар халкы үсешенең төп юнәлешләре чагылыш тапкан. Төп документта татар булу төшенчәсе төрле яктан төпле рәвештә тасвирлана. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали Миңнеханов 2020 елдагы Дәүләт Советына еллык юлламасында стратегияне гамәлгә ашыру Бөтендөнья татар конгрессының төп бурычы итеп билгеләнә. 20 елдан башлап конгрессның эшчәнлеге Татарстан татарларының гамәл стратегиясе белән тәңгәл килә. Стратегияне гамәлгә ашыру йөзеннән дәүләт ягыннан да ярдәм күрсәтелә. Татарстан Республикасының дәүләт программаларын финанслау күләме шактый арта. Шуңа күрә, хөрмәтле съезд делегатлары исеменнән, мөхтәрәм Рөстәм Нургалиевич, сезгә зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Татар халкының этномәдәни үсешенең актуаль мәсьәләләрен хәл итү йөзеннән Бөтендөнья татар конгрессының киләчәк эшчәнлегендә дә татарларның гамәл стратегиясен тормышка ашыру төп максат булып кала. Бөтендөнья татар конгрессы һәм күп санлы татар этномәдәни оешмалар эшчәнлеге күп милләтле Россиянең мирасын саклауга өлеш буларак кабул итә. Шуңа күрә без бүген Россия Президенты Владимир Владимирович Путинның зур гаиләбездә тынычлык һәм татулыкны саклауга һәм көчәйтүгә, нәфрәт идеологиясеннән китеп дуслыкка һәм ихтирамга күчәргә, дөньяда гаделлек курсын хуплыйбыз. Конгрессның соңгы ике съезд арасында татар халкы тарихында берничә зур һәм әһәмиятле вакыйгалар узды. 2020 елда Татарстан Автономия Совет Социалистик Республикасының 100 еллыгын бәйрәм итү Россия Федерациясе Президенты Владимир Владимирович Путин указы нигезендә ил күләмендә билгеләнеп үтте. Илебездә ел дәвамында күтәренке рухта узган юбилей чараларында күп санлы мәдәни чаралар, фәнни-гамәли конференцияләр, түгәрәк өстәлләр, яңа нәшер ителгән китап презентацияләре узды, Габдулла Тукай һәм Муса Җәлил бюстлары куелды. ТАССРның 100 еллыгы әләме эстафетасы турында әйтеп китәсем килә. Татарларның җирле оешмалары ярдәмендә, сезнең ярдәмегездә Татарстан районнарыннан башлап киткән бу эстафета Россия буйлап барлык федераль округларга узып, татар дөньясы мәркәзендә Казанда тәмамланды. Бүген ул флаг Милли музейның кадерле экспонаты. ТАССРның 100 еллыгын бәйрәм итү кысаларында Милләт җыены уздырыла башлады. Яңа шартларда барлыкка килгән форма Милләт җыены фикер алышу, эшләгән гамәлләрне анализлау һәм милләтнең алдагы үсеш юлларын билгеләү мәйданчыгына әйләнде. ТАССРның 100 еллыгы татар халкының рухи кыйммәтләрен дөньяга танытуга яңа форсат бирде. Моннан 30 елдан артык Татарстан яңа үрләргә омтылды һәм зур уңышларга иреште. Без беренче президентыбыз Минтимер Шәрип улы Шәймиевка моның өчен зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Зур әһәмияткә ия тагын бер чара. Россия Федерациясендә халык саны алу 2021 елда узды. Халык санын алу татар халкының милли үзаңын үстерүгә, бердәмлеген ныгытуга этәргеч бирә. Җанисәптә катнашу, аның уңай нәтиҗәләрен алу халыкта милләт өчен горурлык хисе уята. Элек узган халык санын алу вакытында булган төрле сәяси каршылыкны булдырмау өчен, ә булган очракта андый фактлар белән хокук нигезендә эшләү өчен Конгресс белән Гөлнара Сәет кызы җитәкләгән адвокатлар коллегиясе арасында халык санын алуда катнашучыларга консультатив хокукый ярдәм күрсәтү максатыннан тарихта беренче тапкыр килешү төзелде. Дин һәм милләт аерылгысыз. Съезд эшендә мөхтәрәм мөфтиләрнең катнашуы да моңа дәлил. Аллага шөкер, илебезнең татарлар яшәгән төрле төбәкләрендә мәчетләр, мәдрәсәләр, якшәмбе мәктәпләре саны елдан-ел арта бара. Шунысын да әйтергә кирәк, кайбер төбәкләрдә татар милли оешмаларыбызны дин әһелләре җитәкли. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 еллыгын бәйрәм итү чаралары федераль дәрәҗәдә, Россия Президенты Владимир Владимирович карары нигезендә уза. Төп бәйрәм чаралары узып китсә дә, юбилей чаралары ил күләмендә ел ахырына кадәр дәвам итәсез. Тагын кабатлыйсым килә, аның оештыру комитеты рәисе, премьер-министр урынбасары Марат Шакирҗан улы Хөснуллин. 922 елның халкыбызның үзенең яшәү рәвешен ислам кануннары нигезендә оештыруны максат итеп куйды һәм һәрвакытта да бу карарыннан кире чигенмәде. Халкыбызга бик күп асыл сыйфатлар ислам дине аша кергән. Алар бүген дә милләттәшләребезгә дөнья халыклары арасында бердәм кавым булып яшәргә куәт бирә. Тарихка кергән олы шәхесләребез, татар имамнары Шиһабетдин Мәрҗани, Габденнасыйр Курсави, Галимҗан Баруди, Ризатдин Фәхретдин, бертуган Бубилар төбәкләрдәге йөзләгән мәдрәсәләр, нәшрият булдыруда, татар милли үзаңын формалаштыруда һәм үстерүдә мөһим урын алып торалар. Бәйрәм кысаларында Конгресс чиратындагы 12нче Бөтенроссия татар дин әһелләре форумын уздырды. 1100 татар дин әһеле мәркәзебез Казанның үзәгендә президентыбыз белән бергә Казан шәһәренең 10 мең кеше сыйдырышлык Җәмигъ мәчетендә истәлекле таш салуда катнашты. Шушы изге урында җомга намазында үз төбәкләрендәге бөтен милләттәшләре исеменнән дога кылынды. Җәмигъ мәчете төзелеп беткәч, очрашып, бергәләшеп намаз кылырга да насыйп булсын. Ислам татарсыз бәлки яши алыр, ләкин татар исламсыз яши алмас. Меңнәрчә еллар буенча ислам цивилизация йогынтысы астында яшәп, татар мәдәнияте, сәнгате, әдәбияте ислам кыйммәтләре белән үрелеп барган. Бүгенге көндә татар-мөселман цивилизация барлыкка килде. Әлеге вазгыятьне истә тотып, Конгресста дин әһелләре белән эшләү бүлеге тудыруны тәкъдим итәм. Ул мөфтиятләр белән даими эшләү юнәлешеннән тыш татарлыкны, телне, гореф-гадәтләрне саклап калу, милли рухны үстерү максатыннан оештырылачак. Татар халкы ир кешене ир-ат дип юкка гына әйтмәгән. Алар ат кебек җигелеп эшли белә. Шул ук вакытта татар ат татар тормышында зур урын алып тора. Шушы 5 еллыкта Россия күләмендә татар токымы аты булдыру да һәм аның рәсми рәвештә раслануы безнең өчен зур горурлык булып тора. Татар халкы һәрвакытта да атлы булды. Ул безнең меңьеллык тарихыбыз символы. Безнең Сабантуй бәйрәмнәрендә күчмә символы, тулпар ат. Президентыбыз Рөстәм Нургали Миңнеханов безнең алда яңа максат куйды. Казаннан Алтайга хәтле татар атында сәфәр кылу. Алтай җире ул төрки-татар милләте бишеге, милләтебез формалашкан җир. Стратегияне тормышка ашыру йөзеннән төрле юнәлешләрдә күп кенә эшләр эшләнде. Россиянең төбәк җитәкчелеге ярдәмендә татар оешмаларының яңа офислары, яңа татар милли үзәкләре ачылды, төбәкләрдә яңа мәчетләр ачылу эше дәвам итә. Бөек татар шәхесләренең исемнәрен мәңгеләштерү максатыннан аларга җирле татар оешмалары ярдәмендә һәйкәлләр, бюстлар кую, элмә такталарын алу ачу, урамнарга татар каһарманнарының исемнәрен бирү кебек эшләр дәвам итә. Татарстан Президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов кайсы гына илгә, төбәккә барса да, үзенең эш сәфәрләрен анда яшәүче татарлар белән очрашудан башлый. Аларның тормышлары белән таныша, үтенечләрен игътибарсыз калдырмыйча, җирле хакимияткә җиткереп, аларны тормышка ашыру юлларын күрә һәм чараларда катнаша. Шуңа күрә, җәмәгать, бөтен съезд делегатлары исеменнән, татар халкы исеменнән Рөстәм Нургалиевичка зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Милли мәгариф һәм фән һәрвакыт Конгрессның игътибар үзәгендә тора. Конгрессның Фәннәр академиясе һәм аның институтлары, Мәгариф министрлыгы белән хезмәттәшлеге арта бара. Күптән түгел генә Казанда татар теле укучыларының Бөтенроссия съезды милли мәгарифнең актуаль мәсьәләләрен заман таләпләренә бәйле рәвештә карады. Хәзер инде безгә барыбызга да шушы съездның карарларын тормышка ашырырга кирәк. Конгресс Мәдәният министрлыгы аша төп программаларын тормышка ашыра. Язучылар, сәнгать әһелләре һәрвакытта да халык янында булып, аның рухын күтәрәләр. Күбесе гомер буе милләткә хезмәт итеп, бакый дөньяга күчкәчтен дә шушы хезмәтне дәвам итәләр. Милләт пәрвәрләре шәхесләребез Әлфия апа Афзалова, Илһам ага Шакиров, Роберт ага Миннуллин, Фәния ханым Фәрхи, Хәмдүнә ханым Тимергалиева, Ринат ага Ибрагимов, аксакалларыбыз Фәндас ага Сафиуллин, Җирле оешмаларыбызның җитәкчеләре Фәрит Гыйбатдинов, Флүр Шәрипов һәм башкалар, һәм башкалар һәрвакыт халык күңелендә. Съездыбызның беренче тапкыр Илһам Шакиров исемендәге залында узу да моңа символик мәгънәгә ия. Офыклардан ерагая һаман арам. Мин бит сөю җырын җырлап, ил халкының күңелен нурлап, мәңгелеккә китеп барам. Урыннары җәннәттә булсын. Язучылар берлеге безнең эштә һәрвакыт ышанычлы таяныч булып тора, һәрчак милли рухны саклаучы һәм баетучы. Конгресс Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе, аның институтлары белән татар китапларын бастыру эшендә тыгыз хезмәттәшлек алып бара. Бу эшчәнлеккә төбәк тарихын өйрәнүчеләр оешмасы да зур өлеш кертә. Яшь буын белән эшләү юнәлешендә Ак калфак татар хатын-кызлар оешмасы тарафыннан күләмендә эшләр алып барыла. Конгрессның уңышлы проектлары Җәлил укулары, Татарча диктант бүген дөнья күләмендә уздырыла һәм анда миллионлаган милләттәшләр катнаша. Бүгенге көндә Милли Шураның үзенең төп эшләрен Бөтендөнья татар конгрессының Башкарма комитеты һәм Федераль татар милли-мәдәни мохтарияте аша алып бара. Аларның җитәкчеләре Данис Фәнис улы Шакиров һәм Илдар улы Гилметдинов зур күләмле эшләрен бергә сыйфатлы итеп башкара. Алдагы көннәрдә дә дә безнең төбәктәге җитәкчеләр, татарлар активы белән милли рухны үстерү сезнең каршыгызда төп бурыч булып тора. Бу сезнең көндәлек эш. Узган еллыкта милли бәйрәмебез Сабантуйны уздыру Бөтендөнья татар конгресс эшчәнлеген юнәлешләренең берсе иде. Сабантуйлар ярдәмендә дөньяны татар милләтенең рухи, мәдәнияте, гореф-гадәтләре белән танышу була. Федераль һәм бөтен Россия авыл сабантуйларында шахтерлар һәм көньяк сабантуйлары өстәлде. Быел Казахстанда беренче тапкыр Иртыш буе, ә икенче елга беренче тапкыр Түбән Новгородта Идел буе сабантуйлары уздырылачак. Татарстан Президенты йөкләмәсе нигезендә киләсе елдан башлап сабантуйларга милли үзенчәлекне кайтару безнең алда бурыч булып куелды. Татар мәгълүмат кырында алып барылган эшләрдә Конгрессның эше бик зур. Конгресс ТНВ телевизион каналы белән тыгыз хезмәттәшлек алып бара. ТНВ Планета каналы татар халкының юнәешен, татар тормышы хәбәрләрен бөтен дөньяга җиткерә. Конгресс шулай ук Татар-информ агентлыгы белән уңышлы эшләп алып бара. Ул Конгрессның һәрбер чараның дөнья күләмендә турыдан-туры трансляцияли. Газет, китаплар зур күләмдә бастырыла. Бүгенге информацион чорда интернет, социаль челтәрләрнең әһәмиятен искә алмыйча булмый. Бигрәк тә яшь буын дигәндә, алар безнең белән бергә һәм өлкәдә игътибар итәргә кирәк. Конгресс 460 татар оешмасын берләштерелсә, чынбарлыкта татарларның 100 меңләп социаль аралашу төркеме бар. Шуны исәпкә алып, Конгрессның Мәгълүмат хезмәте һәм массакүләм мәгълүмат чаралары һәм элемтә идарәсендә яңа бурыч куела, милләттәшләребезнең тормышын яктырту һәм аларның төрле формадагы бөтен мәгълүмат чаралары белән тыгыз хезмәттәшлек итү максатыннан яңа бүлекчә булдыру. Бөтендөнья татар конгрессының һәр съездында делегатларыбыз татар киносын торгызу, үстерү турында фикер йөртә. Узган елдан башлап мин Казан халыкара мөселман кино фестиваленең оештыру комитеты рәисе вазифасын башкарам, ә мөхтәрәм мөфти шәех Равил Ганетдин фестивальнең президенты. Әйтергә кирәк, соңгы елларда татар киносын уңышларын барыбыз да зур шатлык белән күзәтәбез. Ләкин бу аз. Киләчәктә дә яңа түрләргә менәр өчен бу юнәлештә яңа максатлар куярга кирәк безгә. Конгрессның 30 еллык эшчәнлегенә гомумән нәтиҗә ясаганда, дөнья буйлап сибелгән һәр милләттәш үзен татар дигән бөек халкының бер вәкиле итеп исәпли икән, һәр татарның шатлыгын үз шатлыгы, һәр татарның кайгысын үз кайгысы сыман күңеле аша үткәрә икән, бүгенге көндә һәрбер татар кешесе ана ватаны Татарстан, мәркәзе Казан булуын йөрәге һәм рухы белән ихластан кабул итә икән, димәк, Конгресс үз миссиясен үти. Татарстан президенты Рөстәм Нургали Миңнехановның татарлар традициягә тугрылык, киләчәккә ышаныч дигән стратегик хезмәтендә шундый сүзләр бар. Без үз киләчәгебезне нәрсәдә күрмибез? Сувенир халык булуда. Шуны онытмаска кирәк, милләт тиз генә юкка чыга алмый, ә юкка чыкса, аны беркайчан да кайтарып булмаячак. Без ата-бабаларыбызның бөек казанышлары рухына төрелгән газиз җиребездә дөньяга килү, яшәү һәм үз халкыбызга файда китерүгә бәхетенә ия. Татарстан бүген киләчәккә омтылучы республика, бездә яшәү һәм эшләү өметле һәм уңайлы. Татарстан безнең горурлыгыбыз һәм иртәгәгә көнгә ышанычыбыз. Без татарлар, кайда гына гомер итсәк тә, һәрвакыт ата-бабаларыбыздан килгән рухи бердәмлек көчен, халкыбыз көчен тоеп яшибез. Без киләчәктә дә үз тарихыбызны үзебез язарга, үз киләчәгебезне үзебез төзергә телибез. Киләчәгебез якты һәм бик күп, бик күп буыннар өчен уңышлы булсын иде. Татарстан дигән ватаным бар, татар дигән халкым бар минем. Узганнардан түгел, мин халкыма киләчәктән урын барлыймын. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Хәзер, хөрмәтле делегатлар, инде сүзне язылган делегатларга бирәм. Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура әгъзасы, Татарстан Республикасы Язучылар берлеге рәисе, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Ркаил Рафаил улы Зәйнуллин. Тагын кабыр әйтәм, безнең регламент 7 минутка кадәр. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр! Татарстан Республикасының илтәбәр президенты, кадерле милли кадерле милли шураның рәисе Васил Габделгаяз улы һәм җыеныбызга читтән катнашучылар. Бүгенге заманда дөньяның төрле төбәкләрендә яшәүче татарларның бергә җыелуы аеруча әһәмиятле һәм шактый ук гыйбрәтле дә. Әлбәттә, Бөтендөнья татар конгрессы оешуга 30 ел тулу һичшиксез халкыбыз тормышында күренекле вакыйга һәм чираттагы корылтаебызда без бу датаны билгеләп үтмәсәк сәер булыр иде. Мондый мәрасимнәрдә гадәттә гел мактау сүзләре генә әйтелә, пафоска да җитәрлек урын бирелә. Һәм бу, мөгаен, табигый да. Милләт тарихы өчен 30 ел зур вакыт аралыгы булмаса да, без шушы заман эчендә нинди генә иҗтимагый үзгәрешләр кичермәдек, дәүләт тормышында исә нинди генә әверелешләр күрмәдек. Халкыбыз әйтмешли, кем идек, кем булдык. Ярар, үткән беткән, бүген без чыннан да кем соң? Нинди хәлдә икәнебезне аңлатып тору кирәкмидер, ә менә киләчәгебез нинди? Юлыбыз кая? Тукайның яратып әйтә торган сүзе булган, мин әле кая барам? Без әле кая барабыз? Юлыбыз кая? Җавапны без бәлки биредә бергәләп эзләрбез. Совет чорында өлкән туган дигән гыйбарә бар иде. Хәер, чынлыкта ул бүген дә өлкән инде. Ләкин дөньяда яшәү, үз урыныңны табу, геосәясәттә булсынмы, эчке тормыштамы, өлкәннәргә дә кыен булса кирәк. Менә ничә гасыр инде аларны ике сорау интектерә. Что делать һәм кто виноват? Аның беренчесенә урыс философы Василий Розанов җавап биреп калдырган. Җәй көне күпләп җиләк җыярга, варенье кайнатырга, ә кышын шул варенье белән чәй эчеп, тыныч кына өеңдә утырырга кирәк, дигән ул. Шул чакта икенче сорауның кирәге дә калмый. Тамагың тук, кәефең әйбәт булса, гаепне эзләп йөрисе юк. Икенче сорау безне дә борчымый анысы. Аңа без күптән җавап тапканбыз. Кем гаепле? Үзебез, әлбәттә. Берәү җырлый бит. Моңайма, кайгырма, ярсыма, мин үзем гаепле барсына. Үзеңне гаепле итеп таныгач җиңел булып китә. Җиләк кайнатмасы белән чәй эчеп, дөньядагы сәясәт белән кызыксынмыйча, тыныч кына өйдә утырасы килә. Ә җиләкне без күпләп җыябыз. Татарлар катнашкан социаль челтәрләргә кереп карасагыз, анда гел җиләк. Чиләкләп тә, кәрҗинләп тә. Әйтерсең, безне бер нәрсә борчымый, сәясәткә безнең катнашыбыз юк. Башны җиләккә яшерү аңлашыла да. Шул каһәр төшкән сәясәт аркасында халкыбыз гасырлар дәвамында, бигрәк тә егерменче гасырда күпме җәфа чиккән, заман давылларыны кая гына болгап ыргытмаган. Ләкин бер закончалык бар шул. Син сәясәт белән шөгыльләнмәсәң дә, сәясәт барыбер үзе килеп синең белән шөгыльләнә башлый. Шуңа күрә теге каһәр төшкән сорау кәкрәеп безнең алга да килеп баса. Нәрсә эшләргә? Юкса безнең сәяси амбицияләребез юк. Без бары тик асылыбызны югалтмыйча, телебезне, гореф-гадәтләребезне саклап, җиләкләп чәй эчә-эчә яшәргә генә телибез. Ләкин бүгенге глобализм шартларында шушы гадәти, табигый максатка ирешү дә гаять авыр икән. Халкыбызның инде яртысыннан күбрәге татарча белми, белгәннәренең дә теле ярым-йорты гына. Чөнки безнең милли мәгарифебез юк кимәлдә, милли мәктәпләр челтәре тар-мар ителгән диярлек. Бердәм дәүләт имтиханын үз телеңдә бирү мөмкинлеге юк. Ә ФГОС, ягъни федераль дәүләти стандарт, торган саен, куш тырнак эчендә, камилләшә бара. Инде милли телләргә мәктәпләрдән бөтенләй куып чыгарылу яный. Инкиразның шәүләсе, инкираз дигән сүзне беләсез сез, Гаяз Исхакый романы буенча. Мәктәпләрдә, урамнарда, эш кабинетларында гына түгел, ә өйләрдә, түр башында киерелеп утыра. Туган телләр рәтенә урыс телен кертеп, аны ата-аналарга ирекле сайлау хокукы биреп, бик мәкерле эшләделәр. Хәзер күп баланың ата-анасы гына түгел, әби-бабасы да татарча белми. Алар туган тел дигәндә нинди телне сайласын? Ләкин бит болар дәүләт тарафыннан ничә дистә еллар дәвам иткән ассимиляция сәясәте корбаннары. Чын федератив мөнәсәбәтләр гамәлдә булган дәүләт үзе үк шул элекке гөнаһларын бетерү юлында эшләргә тиеш иде кебек тә. Ләкин без соңгы ун-егерме елда үзәктәге югары җитәкчеләр тарафыннан федерация, федератив мөнәсәбәтләр дигән гыйбарәтләрне дә ишеткәнебез юк. Хәер, нигә бу турыда сөйләп торырга? Татар теле һәм әдәбияты ун-унберенче сыйныфларда бөтенләй укытылмый. Димәк, безнең балалар әлеге фәннәр буенча урта белем дә ала алмый. Быел бөтен Татарстанга татар теленнән бердәм дәүләт имтиханын бердәнбер кыз бала бирде. Шатландык, әлбәттә. Телевизордан да күрсәттеләр. Тик утырып еларга гына оныттык. Тиздән бездә язучылар да, татар теле галимнәре дә, артистлар да һәм башка милли кадрлар да калмаячак. Сез беләсез инде, мәдәнияте юкка чыкса, милләт үзе дә юкка чыга. Бу аксиома. Дөрес, миңа каршы төшүчеләр дә булыр. Янәсе, үз-үзеңне нинди милләттән дип таныганда, ягъни самоидентификация диләр инде аны, иң мөһиме кешедәге милли үзаң. Национальное самосознание диләр инде аны. Һәм мисал итеп гадәттә Польша, Лит, Литва татарларын китерәләр. Алар да бит әнә телләрен берничә гасыр элек югалткан, ә менә ислам динен һәм милли үзаңнарын саклап калган. Әлеге татарларның урта гасырларда ничә йөз мең булганын беләме икән алар? Хәзергеләре шуларның бер нәни кыйпылчыгы гына, берничә дистә. Калганнары тәмам эреп югалган. Әйе, шул кыйпылчык үзен татар дип саный. Ләкин кайда аларның фольклоры, милли биюләре, гореф-гадәтләре? Әдәбият турында мин инде әйтеп тә тормыйм. Гомум татар мәдәниятенә алар керткән өлеш кайда? Юк. Әйе, милли үзаң зур нәрсә. Әмма без яһүдләр түгел. Икенче, өченче буыннарда ул гадәттә төтен кебек таралып бетә. Телен югалткан татар күп очракта бүтән милләтләргә ашлама гына. Соң, безгә нәрсә эшләргә? Әлбәттә, Татарстан җитәкчеләре дә, хосусән безнең президентыбыз Рөстәм әфәнде дә, республикадан читтә тупланып яшәгән татарларның кайбер лидер, лидерлары да бу турыда уйлана, мөмкинлектән чыгып конкрет гамәлләр кылырга тырыша. Беренче президентыбыз Минтимер ага Шәймиев башлангычында полилингваль мәктәпләр булдыру бу елда зур эш. Минемчә, Бөтендөнья татар конгрессының да эшчәнлеге бу юнәлеш эшчәнлегендә бу юнәлеш иң мөһиме булырга тиеш. Югыйсә без җырлый, бии белүче өлкән буынга күбрәк игътибар бирәбез шикелле. Татарстан Язучылар берлеге Бөтендөнья татар конгрессы белән бу мәсьәләдә һәрьяктан хезмәттәшлек итәргә әзер. Ачыктан-ачык әйтергә кирәк, татарны татардан башка беркем дә кайгыртмаячак. Былтыр миңа Оренбург Каргаласында булырга туры килгән иде. Анда алар милли тәрбия бирә торган балалар үзәге ачкан. Шундый ук үзәкләр Чувашиянең зур татар авылларында, Пенза өлкәсенең атаклы Урта Әләзән авылында да бар. Хосусый мәктәпләр ачарга менә дигән җирлек. Аннан соң читтәге мәктәпләрне дә онытырга ярамый. Мәсәлән, Саратовта, Самарада, шулай ук зур татар авылларындагы мәктәпләрне татар, Бөтендөнья татар конгрессы үз канаты астына алса, мин монда финанслау турында сүз алып бармыйм, әлбәттә, ул да комачау итмәс иде. Ләкин менә атаклы кешеләр белән, татарның атаклы кешеләре белән очраштыру, милли патриотик тәрбия, язучыларның ачык дәрес бирүләре, монда төрле формалар бар. Һәм бу мәсьәләдә уйланырга кирәк, чөнки уйлап, чөнки мәсьәләне белгән кеше ул мәктәпләрнең яшәү, киләчәктә яшәү, яшәмәү мәсьәләсендә борчылмый кала алмый. Шулай ук Мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен ата-аналарны да җәлеп итеп, якшәмбе мәктәпләре челтәрен барлыкка китерү дә максатка ярашлы булыр иде. Гаилә мәктәпләре. Чөнки татар теле белү җәһәтеннән күп ата-аналар үзләре дә сабый хәлендә. Каргалыдагы очрашу вакытында бер эшмәкәр, Мәгарифтә без ерак бабалар тәҗрибәсенә кайтып төшәргә мәҗбүр, дигән иде. Беләсездер, большевиклар түнтәрелешенә кадәр, ягъни Октябрь революциясенә кадәр, кимендә 200 ел дәвамында безнең милли мәгариф системасы дәүләттән бернинди ярдәм алмыйча байларыбыз, хәлле кешеләребез тырышлыгы аркасында иҗтиһад иткән. Шөкер, татар тырыш халык. Байларыбыз әле дә җитәрлек. Мәчетләр салырга акча табыла бит. Бик кирәкле, саваплы гамәл. Ләкин хосусый мәктәпләр ачу савабы аннан ким түгел. Ул хокук бит әлеге дә баягы яһүдләргә генә бирелмәгән. Дөрес, аларның артында кодрәтле Израиль дәүләте тора. Тик шунысын да онытмаска, иң мөһиме, федераль җитәкчеләргә оныттырмаска кирәк, бүгенге шартларда Россиянең тышкы сәясәте Үзәк Азиягә һәм тулаем Шәрекъка борылганда, дәүләткә татарның үз телен белүе, үз асылын югалтмавы файдалы. Моны Моны элекке урыс патшалары бик яхшы аңлаган. Һәм якын киләчәктә дә Россия Федерациясендә аз санлы халыкларның, әгәр без үзебезнең халкыбызны аз санлы дип санасак инде, язмышына карата, иң мөһиме, милли мәгарифкә карата сәясәт уңай якка үзгәрер дигән өмет бар. Ашка каршы таш ату беркайчан да үз-үзен акламаган. Безгә атаклы миссионер Ильминскийның сүзләрен һәрчак истә тотарга кирәк. Татарны борынгы заманнардагы кебек көчләп христиан диненә кертергә кирәкми, дигән ул. Башта ул телен югалтсын, аннары инде иртәме-соңмы динен дә югалтачак. Дөрес, бүген инде тышта 21 гасыр. Һәм конфессиональ нигездә безнең милләт эчендә ниндидер зур каршылыклар юк. Һәркем үз теләгән динен тотарга хаклы. Динсез булырга да хакы бар. Аннан соң безнең арада керәшеннәрне аерым халык дип тәкрарлаучы, шуның идеологлары да барлыкка килде. Юк, без бер халык. Чөнки чукындыру тарихы, чукыну тарихы тарихта ул Чыганаклар буенча ачык билгеле һәм шуңа күрә без өздереп әйтергә тиеш, без бер халык, бер милләт. Безне аера алмаслар. Ләкин мәчетләр мәсьәләсендә уйланырга да кирәк. Салган мәчетләребез киләчәктә Аллаһ йорты булып калырмы? Татар һәм мөселман тәрбиясе алмаган яшь буынның юлы кая таба? Мәчетләрне, ерак бабаларыбыз кебек, хосусый мәктәпләр, мәдрәсәләр белән ныгыту кирәклегенә шик юк. Һәм бу җәһәттән әлеге мәсьәләдә күп хәзрәтләребез, хосусән мөфти хәзрәт, аңлап эш итә. Билгеле, бүгенге хосусый мәктәп гомумбелем бирү мәктәбеннән бер башка югары торырга тиеш. Бер генә халык та үз теләге белән тарих сәхнәсеннән төшеп калырга теләми. Безнең әле яшәү көчебез бар. Бер халык юкка чыгу белән икенче халыкның бәхете артмаячак. Бөтендөнья татар конгрессының 30 еллык бәйрәмен дә искә алып һәм Васил Габделгаяз улына ияреп, чыгышымны оптимистик рухтагы шигырь белән тәмамлыйсым килә. Бу шигырь үземнеке. Илем, син һаман шул, без шул, ул чакта да заман болганган, Алтын Урда, Болгар, аваз килә бик еракта калган еллардан. Сыны каткан сыңар манарадан яңа азан гүя яңгырый, туган җиребездән сихәт алган тамыр исән, Нәсел тамыры. Шытып чыктык тагын үлән сыман, Көләч таңнар белән юандык, Буразналар ярдык, йортлар салдык, Тамыр тирән безнең, иман нык. Күтәрелде кабат манаралар, Яңгырады азан өр-яңа, Мәйданнарга чыктык, сөлге тотып, Без яшәргә килдек дөньяга. Аяк тиде Болгар туфрагына. Борынгыдан калган эзләргә без тезләндек монда. Чын мөселман тик сәҗдәгә генә тезләнә. Без тезләндек Аллаһ каршысында, бер ил булып аннан калыктык, халык булып, халык булып кабат чыктык юлга, тамыр тирән безнең, иман нык. Булса булсын юллар сикәлтәле, исемебез барыр югары. Татар иле, яктыртып тор, зинһар, без үтәсе ерак елларны. Тәмам. Бик зур рәхмәт, Ркаил әфәнде. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Шул вакытта әйтәсем килә, чыгыш ясаучы җәмәгать, безнең регламент 7 минут. Ничек булса да тырышыгыз инде, яме. Бүлү бик авыр нәрсә, но бер-беребезне ихтирам итеп 7 минут эчендә. Уважаемые друзья, я хотел бы огласить приветственный адрес от министра иностранных дел Сергея Викторовича Лаврова. Сердечно приветствую участников съезда. Особо хотел бы отметить значимую роль Конгресса в деле продвижения интересов наших соотечественников. По линии правительственной комиссии по делам соотечественников за рубежом реализуются многочисленные мероприятия по популяризации обычаев и традиций народов России. В их числе татарский национальный праздник Сабантуй, широко известный за пределами нашей страны. При содействии комиссии плодотворно работает Альянс Татар Европы. Желаю вам успешной работы и всего самого доброго. Сергей Лавров. Ә хәзер, хезмәттәшләр, сүзне Үзбәкстан Республикасындагы татар һәм башкорт аксакаллар шурасы рәисе Рим ага Гыйниятуллинга бирәсем килә. Рәхим итегез, Рим ака. Әссәламә галәйкүм, ерактан, якыннан килгән милләтдәшләребез, безнең халкыбызның вәкилләре. Мин инде Ркаил абый кебек сайрый алмыйм. Үзбекстанда мин туылганмын, үзбәк кышлагында үскәнмен. Инде гафу итегез, әгәр татар телендә бик матур сөйли алмасам. Без монда конгресска җыйналдык, бер-беребезне күреп, бер-беребездән хәлләребезне белергә, фикерләшеп, уртаклашып, киләчәк халкыбызның юлларын сайларга, ничек татар халкыны саклап калырга. Шулай бит? 30 ел гасырлар өчен бер яшен кебек. Ләкин менә бу 30 ел безнең татар халкы өчен аны гасырлар белән салыштырса була. Нигә алай дисәм, менә без Казанның 1000 елын бәйрәм үттек. Аның әһәмияте әлдә йөрәккә, һәммәгә җитеп бармагандыр. Без бит шул 1000 еллык белән бөтен дөньяга таныштырдык Казан татарларның шәһәре икән, каласы икәнлегенә. 1100 ел ул да бит ислам дине генә түгел, ул бөтен дөньяга без күрсәттек, ишеттердек, бу җирдә татарлар уже 1100 елдан яшиләр. Шуның өчен шул безнең менә 30 ел үткәзгән көннәребез, менә хәзер тагын мәчет салырга Кырлай паркында таярланган. Әгәр ул да булса, әкрен-әкрен без, ни үзбәкчә әйткәндә, секин-секин үзебезне, еребезне исләтеп торабыз. Россиядә без кем икәнлегене тагын күрсәтергә тырышабыз. Ләкин әле алдыбызда тора торган эшләр бик күп. Ну, без татарлар бик яратабыз әйтергә, нигә алай, нигә болай, нигә диттек, менә безнең дустыбыздан шулай әйтте. Ну, ләкин һичкем әйтми, ә нишләргә кирәк шул нәрсәләрне төзәтергә? Без бит Россиядә яшибез. Россия ул безнең нигез, безнең йортыбыз. Казан безнең үзәгебез, учагыбыз. Әгәр Казанда марифат, мәдәният, сәнәт сүнсә, милләт үзе дә сизми кала ничек сүнеп барганын. Без инде һәм барыбыз да беләбез бит, сөйләшкәндә ярты сүзе урыс телендә, ярты сүзе мин Үзбәкстанда булсам, үзбәк телендә. Шуны туктатып булмый. Ничек туктатырга, аны һичкем әйтә алмый. Без менә татарлар инде күп еллар, наверное, кыйналган өченме, сәясәттән читтәрәк торырга тырышабыз. Сәясәт бая Ркаил абый әйтте, сәясәт үзе кайтып килә. Менә безнең Государственный Думада бар. Ничә кеше анда татарлар бар? Бичара Гильмутдинов бер үзе урманда бер адашкан кеше кебек кычкырган була, сөйләгән була. Безне анда бит һичкем ишетми. КПРФта бары югы 160 мең газасы бар икән, азасы бар икән. 57 урыны бар. Анавы ЛДПР хулиган Жириновский 30 ел бит шунда государственный нәрсә теләсә сөйләде. Татарларны Монголиягә дә куырга куйды. Ә без нәрсә дидек? Һич нәрсә дия алмыйбыз. Безнең Государственный Думада тавышыбыз юк. Без шуның өчен ничек булса да менә үзебезнең аңыбызны уятырга кирәк. Теге японский көрәш бар, айкидо ди. Анарда син аның белән сугышмыйсың, ул сине суккан вакытны аның көчен алып үзенә кайтарып бирәсең. Без әгәр шул партияләр аркалы кешеләрне үстермәсәк, депутат кылмасак, 5 миллион 300 мең татар бар Россиядә гына. Бөтен Государственный Думада бичара өч-дүрт татар. Аларны да һичкем ишетергә. Значит, раз без башка юлы белән керә алмыйбыз, значит, партия аркалы без без дә аларның инструменты белән юл табып керергә кирәк. Башка юлы татар телене, татар законнарны химая кыла торган, защита кыла торган юлы башка күренми. Бәлкем мин инде ничектер Дөрес сөйләмим, ну, фикерем менә минем шундый. Шуның өчен без без җыйналдык, бер-беребезне тыңнарга, бәлкем шуның эчендә ниндидер бер кирәкле нәрсә табылар. Без инде бөтен Россиядә дибез, бөтен дөньяда таралган халык без. Аны инде тарихны кайтарып булмый. Үткән эшкә салават ди. Бүгенге көнне уйларга кирәк. Гел бит Татарстан башында торган белән, безгә Мәккә булган белән, безгә вәтән булган белән калган 6 миллион татар бит аларда бит әз генә селкенергә кирәк. Бу менә бу конгрессны безне 5 елга бер мәртә җыйналдылар. Бик зур рәхмәт. Буны хәзер сезгә бу бигрәк зур рәхмәт. Мин буның мәшәкатен беләм нинди икәнлегене. Сез дә һәммәгез беләсез. Конгрессны төзгәнебездә үтенечле бер нәрсәне югаттык без, исләмәдек. Шул көнне бөтен татар халкының татар көне дип Конгресста да тасыкларга. Нигә дигәндә, карагыз, песинең дә көне бар, бабайның да көне бар. Безнең шундый 8-10 миллион татарның үзенең көне юк. Ул бит Сабантуй, әлбәттә Сабантуй, ул туй исемендә әйтелгән. Бер авыл 10 числода үткәзә, икенчесе 20 числода үткәрә. Менә шул 19 Июнь ае без шул конгрессны төзгән көнебез Сабантуйга да туры килә. Менә шул көнне мин сездән үтенеп сорыйм, шул көнне татар көне дип без конгресста кабул итик. Ә көнебез булгач, байрак илемебездән була, илемебездән булыш кирәк. Значит, байракны да тасдыкларга кирәк. Байрагыбыз безнеке ООНныкы кебек Зәңгәр күк булырга кирәк, без орыша торган халык түгел, анда ак кошлар булырга кирәк. Шулай шуны да бер күреп чыксак. Ә кейін гимн булгач, безгә бит үзебезнең мадхиябыз булырга кирәк. Конгрессны үткәзгәндә торып үзебезнең без инде гел туган телне безгә гимн булып калды. Ну ул бит әти-бабайның теленең гимы. Ә безнең татар милләтенең безне менә шуны гимн уйнаганда басып торып, катып торып, горурланып, мактанып дигәндәй, үтмешне дә, тарихны да исләп, киләчәкне дә белә дигән. Шуның өчен мин уйлыйм, әгәр безнең язучыларга, композиторларга, ниләргә шундый язып илтимас кылсак, бер ел аларга вакыт бирсәк, икенче очравуга шуны таярлап бирсәләр, аны да бит яман булмас иде. Мин аны шулай итик димим, сезгә тәкъдим итәм. Бәлкем, өч нәрсә булмаса. Ну, карсагыздан төшендем дөрес икәнлегенә. Инде регламент бар, а то сөйли торган сүз күп. Ахыргысы. Без менә 30 ел вәтәнне булдык. Безне кем танытты дөньяга? Татарстан. Кем аның башында торды? Кем шул менә бу конгрессны безгә төзеп бирде? Кем шул 20 ел экономикасын аска төшермәстән күтәреп торды? Мин уйлыймын, сез таныдыгыз, исләдегез кем икәнлегене. Минтимер абыйны ислим. Мин Казанның урамнарын санап чыктым. 700 урам бар. Ансында кирпичный да бар, силикатный да бар, нәрсә генә анда юк. Илсур Метшинга да язып карадым. Бездә нигә, неужели безнең татар халкында юк кешеләр шул кирпичныйның урынына куя торган? Ана центрда Бауман дигән урам бар. Кем белә шул Бауман кем икәнлегене? Һичкем белми. Бер грамм Татарстанга, татар халкына, татар теленә, татар милләтенә, Казан шәһәренә бер тамчы бармагын сукмаган кешенең урамы шунда тора. Мин әйттем, менә шул урамны без менә картайган кешеләр киткәннән кейін яшьләр бит исләми бу нәрсәне. Моның шуның өчен мин менә язып конгрессны үтенеп сорыйм. Шунда язып куелсын, менә шул урамны Шәймиевнең исемене куелсын дип. Әйтәләр, закон юк, закон юк. Закон, конгресска закон юк. Без менә шундый карар иттекме, и нәмә, Метшинны сорыйбыз. Без бит аңа тапшырык бирмибез, сорыйбыз, шулай итегергә кирәк дип. Грозныйда Путин урамы бар. Ул да Путин әнә терек. Казанның үзендә Назарбаевның урамы бар, ана Назарбаев та бар. Ә нигә без үзебезнең президентыбызга Менә һәммәбез менә шул мин мин шул шул Бабай белән бергә шул шоу баум белән шул Шаймиев күчәсеннән урамга җырлап бер үтәргә шундый минем өмедем бар. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Рим ака, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, җәмәгать. Бөтендөнья татар конгрессының Бөтендөнья казах ассоциацияләре һәм хезмәттәшлек килешүе иң беренче булып имзаланды. Һәм съезд исеменә без Бөтендөнья казахлар ассоциациясеннән зур сәламнәр алдык һәм үзебезнең рәхмәтебезне җиткерәбез. Ә сүз хәзер Казахстан Республикасының Туран университеты профессоры, Казахстан татарлары һәм башкортлары конгрессы рәисе урынбасары Гриф Тимерзаһит улы Хәйруллинга бирәбез. Рәхим итегез, регламент буенча 7 минут. Баштан ук регламентны әйтеп куйгач, нәрсә әйтергә дә белми торам бит әле. Минем авылдашым Назир Нәҗминең бер сүзе бар иде. Урысларга урыс теле сөйләшергә яраса, татарга да татар теле килешәдер ләбаса дип. Шуңа күрә сезнең алда татарча сөйләмәкче булам. Мөхтәрәм җәмәгать, беренче нәүбәттә сүз биргәннәре өчен президиумга рәхмәтләремне белдерәсем килә. Икенче яктан, бу юбилейлы елларыбызда иң олы юбилеебыз әнә шул ислам диненең рәсми кабул ителүе дип аңлыйм мин. Менә шул бәйрәмне оештыручыларга, безнең җитәкчеләребезгә бүген чын күңелдән тагын бер гөрләтеп рәхмәт әйтик әле. Ул рухыбызны күтәрерлек бәйрәм булды. Форсаттан файдаланып, мин ислам дине әһелләренең әһелләренең ролен дә әйтеп үтәсем килә. Искә алыгыз. Мулла бабаларыбыз булмаса, алар шулкадәр ныклап каршы тормаса, безнең бүген татар милләте булмаслыгы да мөмкин иде. Рәхмәт әйтәбез без шул мулла бабайларга. Яшәсеннәр. Мөхтәрәм җәмәгать, бүгенге юбилей съездында кимчелекләр турысында әйтергә дә кыендыр инде. Ләкин безнең мәкалебез дә бар бит әле. Дошманың көлдереп әйтер, дустың елатып әйтер диләр. Бу мәкаль бик күп төрки халыкларда бар, димәк, ул мәкаль дөрестер инде. Шуңа шул кайбер кимчелекләребезгә туктарга рөхсәт итегез. Беренче. Соңгы вакытта без татарлар тарихларда эзлебез дип мактанырга яратабыз күк тоела миңа. Әй шапырынабыз инде, әй шапырынабыз. Без тарихта эзлебез дибез. Дөрес, ата-бабаларыбыз эзләрен калдырган, әлбәттә. Ә без нәрсә? Бүген нәрсә? Гөрләтеп татарча укыта торган татар мәктәпләре челтәрен җәйдекме? Күрсәтегез миңа шул районны. Я булмаса татарча университет ачтыкмы? Юк бит. Аны бәләкәй чагында да укытмагач, зурайгач та укытмагач, нинди татар була инде ул? Ана президентыбыз Рөстәм Нургалиевич әйткәндәй, сувенир халык булыр өчен генә тырышмыйбыз микән? Шул юлга бармыйбыз микән без бүген? Икенчесе. Безнең татар яшьләре ни өчендер башка милләт халыклары белән уртак гаилә коруны яхшы күрә. Инде ансы да ярар иде ул. Ләкин шунда туган балаларның күбесе татар булмый. Ни өчен соң? Нәрсәдә икән мәсьәлә? Атаклы шагыйребез Әнгам Атнабаев бервакыт язган иде. Мәсьәлә татарда да, башкортта да түгел. Татардан да, башкорттан да урыс туа, вәт бәла, менә шунда мәсьәлә, дип язган иде ул. Менә мәсьәлә кайда икән бит. Без шуны уйлыйбызмы? Әгәр шуны уйламасак, Гаяз Исхакый әйткәндәй, теге бер 100-200 елдан соң халыбыз юкка чыкканын көтеп торабызмы? Хәлебез шундый бүген безнең. Мин әле монда ике генә пунктка тукталдым. Ләкин бит безнең алдыбызда аннан башка да без җиңелмәслек тә, без җиңелерлек тә төрле киртәләр бар ләбаса. Шул киртәләрне җиңәр өчен безгә, әлбәттә, терәк кирәк. Без, читтәге татарлар, шундый терәк итеп, менә шушы Татарстан Республикасын, аның җитәкчелеген һәм Бөтендөнья татар конгрессын күрәбез. Шуларга таянабыз. Шуны гына уйлап карагыз. Татарстан күп милләтле республика. Шулай булса да, нәкъ Татарстанда Бөтендөнья татар конгрессы корылган. Аның хезмәткәрләре бөтен дөнья буйлап йөреп, кайда татар булса, шуларны табып, шуларны барлап, татар рухын күтәреп йөри. Әллә нинди форумнар, очрашулар үткәрә. Инде Сабан туйларының төре әллә күпмегә җитте. Боларның барысы да шул конгресс канат астында үткәрелә. Һәм без, читтәге татарлар, менә бу эшкә активрак катнашырга тиешбез. Бу безнең бурычыбыз. Инде шуларны караганда, Рәхмәт. Шуларны караганда, менә моннан алга чыкканнар инде алар яшьләр. Ну, яшьләр дип инде 70-кә җиткәннәр дә бардыр. Миңа караганда малай шулай гына, миңа 85 яшь. Шулай булгач, юк, инде мин мактанып әйтмим, ул кыенсынып әйтәм инде, сезнең алда чыгыш ясарга да кыен. Сез бит яшьләр. Бер нәрсәне без онытабыз сыман тоела. Менә эшләребез бара сыман. Кайвакытта ал да гөл дә сыман. Бервакыт яшьтәш Минтимер, Минтимер Шәрип урыны да әйткән идем. Э, сезнең сүзләргә караганда барысы да ал да гөл сыман дип. Шулай дисәң дә, эшебездә нәрсәдер җитенкерәми кебек тоела. Шуны уйлап алып, шундый фикергә килдем мин. Без бүген татарча сөйләшсәк, татарча җырласак, татарча биесәк, без татарбыз дип кычкырсак, шул җитә дип без җитә дип уйлыйбыз кебек. Ләкин эшнең асылы анда түгел бит. Бу бит эшебезнең тышкы күренеше генә. Ә асылда милли үзаң торырга тиеш. Милли үзаң ул үз халкыңны югары күтәрү. Аның телен, тарихын, милли үзенчәлекләрен ихтирам итү һәм шуны киләсе буыннарга җиткерү дигән сүз. Шул булмаса, милли үзаң юк. Без шуңа барабызмы? Әллә шул эшебез тышкы күренеш белән генә каламы? Шуны уйларга кирәк безгә, җәмәгать. Инде монда фобия турында уйласы да юк. Э, билгеле татар шагыйре э, Олжас Сүлейманов әйткән иде. Тауларны түбәнсетмичә дә даланы күтәреп була ләбаса дип. Һәрбер халык үз халкын күтәрергә тырыша бит. Ул бит үз халкын күтәргәндә башка халыкларны кимсетергә тырыша дигән сүз түгел. Димәк, монда фобия юк. Әнә Ркаил Зәйдулла бик яхшы мисал китерде. Яһүдләр бар бит әле. Уйлап кына карагыз. Яһүд кайда гына яшәсә дә, нинди милләт арасында торса да, кем белән гаилә корса да, исегезгә алыгыз, кызларыбыз, кем белән гаилә корса да, баласы яһүд була. Ишеттегезме шуны? Баласы яһүд, татар түгел. Димәк, яһүд бер нәрсәгә дә карамыйча, үзенең баласына яһүд милләсенең рухын, яһүд милләтенең милли үзенчәлекләрен бирә белгән, шуны үзенеке дип кабул иттерә алган һәм киләсе буыннарга җиткерә белгән дигән сүз. Без шуңа өйрәтергә тиешбез, җәмәгать. Шуңа өйрәнмәсәк, эшебез мөшкел. Аны аңларга тиешбез бүген. Бервакыт Лев Николаевич Толстой бер үсемлек турында язган иде. Тигәнәк инде ул. Менә шундый күркәм үсемлек ул. Чәчкәсе дә бик матур. Ләкин шулкадәр егәр бар анда, дип язган иде. Нихәтле миллионлаган үсемлекләрне кеше кырып бетергән, ә бу үсемлек һаман яши. Аның көче зур, дип сокланган иде ул. Бу исемлекнең, үсемлекнең исеме татарник. Котлыйм сезне! Бәхетле булыгыз, татарларым! Рәхмәт! Бик зур рәхмәт, Гриф әфәнде. Бик зур рәхмәт. Исәнлек, саулык сезгә. Хөрмәтле съездда катнашучы делегатлар, безнең инде күп кенә өлкәләрдән Җитәкчеләр исеменнән котлау хатлары килде, тәбрик хатлары. Әйтәсем килә, 2017 нче елда без съезд үткәргәндә 16 өлкә җитәкчесе безгә тәбрик җибәргән ие, ә бүген 46 өлкә җитәкчесе тәбрик җибәрде. Менә бу сезнең эш, бу безнең эш, ихтирам итү. Сезгә бик зур рәхмәт аның өчен. Һәм инде бөтен булган өлкә җитәкчеләре исеменнән мин Мәскәү мэры Сергей Семенович Собянинның монда цитирую. За минувшие годы Всемирный конгресс татар вырос в авторитетную общественную организацию, объединяющую представителей татарского народа из разных стран и континентов. Крупные проекты Конгресса способствуют укреплению межрегиональных и международных связей Республики Татарстан. Мэр Москвы Сергей Семенович Собянин. Шул ук вакытта әйтәсем килә, җәмәгать, менә инде монда килгән вакытта Кемерово өлкәсеннән хөкүмәт җитәкчесе Вячеслав Телегин үз делегациясен башлап алып килде монда. Свердловск өлкәсе губернаторының урынбасары Азат Салихов җитәкче булып килде. Ханты-Манси автономия округы губернатор урынбасары Азат Ислаев җитәкче булып килде. Бурятия Республикасы администрация башлыгы җитәкчесе урынбасары Михаил Харитонов безнең делегацияләрне башлап алып килде. Ә менә Ульян өлкәсе губернаторы Алексей Юрьевич съездга килер алдыннан делегатларны җыеп махсу сөйләшү дә үткәрде. Игътибар экранга. Татарский народ один из коренных народов России и второй по численности в Ульяновской области. Его представители бережно сохраняют и приумножают богатую национальную культуру и традиции. Украшают многонациональную российскую культуру. Вместе с другими народами укрепляют и развивают экономику нашего региона. Барыгыз өчен дә бик зур рәхмәт. Аллаһ насыйп итсен, алда да шулай безгә зур җитәкчеләр белән эшләп, аларның котлауларын алу һәм иң мөһиме, кайткачтын үз өлкәләребездә, шәһәрләребездә аларның ярдәмен дә тою, бергә булу. Ә хәзер Ә хәзер сүз Мордовия Республикасының Татар эшкуарлары клубы иҗтимагый оешмасы әгъзасы Рафик Аяз урынына биләм. Рәхим итегез һәм регламентны тагын әйтәсем килә, 7 минутка кадәр. Әссәламү алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү. Исәнмесез, кадерле милләттәшләр, кадерле Рәстәм Нургалиевич. Минем өчен ошбу милләт җыенында катнашу зур дәрәҗә. Үзем авыл кешесе буларак, сезгә авыл тормышы турында кайбер фикерләремне җитәр җиткерге кели. Авыл ул, татар милләтенең чишмә башы. Аллага шөкер, бүген минем туган авылым, Аксюн авылы, Республика Мордовиядә 1700 кеше яши. Биредә 510 хуҗалык бар. Авылыбыз мәчет, мәктәп, мәдәният йорты, китап, фельдшер йорты һәм башка шундый кирәкле оешмалар бар. Балалар күп туа, яшьләр дә җитәрлек. Кыска гына әйткем кели, үз сүзләремнән. Рөстәм Нургалиевич, бик зур үзегезгә рәхмәт. Авыл халкыбыздан, мәчет картларыбыздан телибез үзегезгә зур бәхетле, саулыклы гомер. Сез килдегез безгә. Ачтыгыз 2 июльдә Всероссийский сельский Сабантуйны. Халыгыбыз бик киңәнештеләр. Голова республикабызман бергә ачтыгыз Артем Алексеевичман. Бик зур рәхмәт, Рөстәм Нургалиевич, үзегезгә. Шулай ук әткем кели. Шулай ук әткем кели кыска гына үземнең хуҗалыгым турында. 2500 гектар җиребез бар. Игеннәр үстерәбез. Һәр Хуҗалыгыбызда 500 дән артык атларыбыз бар. Аларны да тиха гына, Аллага шөкер, арттырабыз. Бар хәләл ризык колбасный цехыбыз, 27 төрле колбасалар җибәрәбез, копченый изделиелар, казылар, бүгенгесе көндә кибетләребез халялныйлар эшләп бара. Юл өстендә Ульянский трассада бар Кафеебыз халяльный. Халык һәрвакытта да керәләр дә безгә бик зур рәхмәтләр әтеп китәләр. Шулай һәр елны уздырабыз Республика Мордовиябызда конкурс Авылым тавышлары. Шал конкурс Авылым тавышларда 250 дән артык кешеләр катнаша республиканский масштабта. Һәрвакытта да без аларга бирәбез подаркалар. Денежный премиальный, алар һәрвакытта тырышып, тырышып, һәрвакытта да йырлыйлар, бииләр. Без аларга тоже шулай ук әткебез кели, үзебезне динебезне арттырырга, милләтебезне сакларга, илебезне сакларга. Шулай ук әткем тели спорт турында. Безнеке Мордовиядә бар клуб татарских бизнесменов. Без ачтык аны 5-6 ел тому назад. Аллага шөкер. Шулай ук без һәрвакытта да тырышабыз үзебезнең спортсменнарыбызга ярдәм итәргә. Акчалата кая гына бармасыннар, һәрвакытта да хет футбол булсын, хет хоккей, хет баскетбол, волейбол, еп тарту, нибары спортта тырышабыз аларга ярдәм итәргә. Вот теге атнаны, Аллага шөкер, Ессентукида футбольный команды кожаный мяч алдылар алар первое место. Без алар, алар өчен горурланабыз, киңәнәбез. Всероссийском масштабе. Бүгенгесе көндә Артем Алексеевич голова республики Рамадановский районда аларны тәбрик итә. Шулай ук әткем кели спорт спорт эшләре бик тә бик тә яхшы булса иде. Һәрбер спортларда Казаныбызның өлкәсендә нинди генә спорт булмасын, Рәстәм Нургалиевич, һәрвакытта да без бергә всероссийский масштабта җыелса идек Казаныбызга, нинди булса спортларда, соревнованияларда катнашса идек, бик тә зур рәхмәт булыр иде. Рәхмәт барчагызга тыңлаган өчен. Бик зур рәхмәт, Рафик әфәнде. Хәзер инде сүз Донецк делегацияләре исеменнән Луганск Халык Республикасы Алчеев шәһәренең Таң татар мәдәният үзәге иҗтимагый берләшмәсе рәисе Флүр Сәяр улына Карачуринга бирелә һәм инде үзебезнең рәхмәтебезне Луганск Халык Республикасы башлыгы Пачникта әйтәбез, ул безгә котлау хаты да җибәрде. Рәхим итегез. Хөрмәтле Рустам Нургалиевич, хөрмәтле Минтимер Шәрипович һәм Васил Габделгаясович, кадерле дуслар, милләттәшләр, хөрмәтле президиум. Бүген барыбыз өчен дә сөенечле, истәлекле вакыйга. Бөтен дөнья татарларының вәкилләре 8 съездга җыелган һәм ул данлыклы оешманың 30 еллыгына багышлана. Донбасс татарлары исеменнән, безнең Луганск Халык Республикасы яшәүче татарларыннан съезд делегациясе делегатларына бу тарихи вакыйга белән котлыйм һәм эшләрегездә уңышлар телим. Быел Бөтендөнья татар конгрессы съездында без Донбасс исеменнән рәсми рәвештә катнашабыз. Мондый мөмкинлек Россия Федерациясе тарафыннан безнең республикаларны тану нәтиҗәсендә тормышка ашты. Без үз хокукларыбызны яклап 8 ел көрәштек һәм менә, ниһаять, бәйсезлек өчен Россиягә рәхмәтләребезне җиткерәбез. Мин бирегә бәйсез дәүләт вәкиле булып килүемә шат һәм моның белән чиксез горурланам. Донбасска татарларның күченеп килүе әле 19 гасырга карый. Бу шушы төбәктә көмер һәм металлургия промышленносте үсешенә бәйле һәм мөһим тарихи нигезгә корылган. Татарлар Алчев шәһәренә 1890 нчы елда килә башлаганнар. Сәүдәгәр, меценат Алексей Алчевский металлургия заводы кору турында карар кылган. Шушы төзелештә бик күп татарлар катнашкан. Алай гына да түгел, күпләре шунда төпләнеп калганнар, үзләренең язмышларын тапканнар. Идел буйларыннан, Урал һәм Себердән киткән яшьләр әле күп еллар туган җирләре белән араларны өзмәгән. Һәр елны Сабан туйлары вакыт җиткәч, туган якларына кайтып, әти-әни, әби-бабайларын, туганнарын хәлен, туганнарының хәлен белешкәннәр. Аларны Биредә бик җылы кунакка иткәннәр, кунак иткәннәр. Алар кайтканда авыл гөрләп торган. Әлбәттә, күпләре туган якларына кайтып, гаилә кору турында хыялланганнар. Хыялланганнар. Татар театрының атаклы Үлемсез зәңгәр шәл спектакле нәкъ шул чор вакытларын тасвирлый. Димәк, милләтнең ул вакытта эчке егәре, адәмнәренең бер-берсенә тартылу көче нык булган. Бу чарада Донбасс шахталары тулы бер гаилә династияләре барлыкка килә, алар зур абруй казаналар. Бүген дә Алчевск металлургия заводында өлкән буын традицияләрен дәвам итеп, яшь буын татарлар күпләп хезмәт итәләр. 2014 елдан Донбасс территориясендә террорчылыкка каршы операция башлангач, безнең шәһәр үз эшчәнлегендә иҗтимагый, мәдәни, сәнгать һәм икътисади өлкәләрне саклап яшәүгә күчә. Тарихи дәвамлылыкны үзгәртми. Луганск Халык Республикасы форматында яшьләшек эшкә сәләтле шәһәр инфраструктурасын саклап калу, шәһәр халкын шул эшләргә туплау төп бурычыбыз, бурычыбыз булып торды. Без үзебезнең милли эшләребезне дә сакларга тырыштык. Алчык шәһәр татар мәдәни үзәге Таң оешмасы 2012 елда оештырылды. Безнең максат җирле татарларны берләштереп, бөтен Бөтендөнья татар конгрессы белән тыгыз элемтәләр урнаштыру иде. Эшләребез уңышлы барды. Без Алчев шәһәре татар үзәгендә мәдәни, белем бирү һәм иҗтимагый юнәлешләрдә хәрәкәтне җыелдырдык. Шулай итеп, без шул чордан башлап Татар конгрессының бөтен чараларда катнашып киләбез. Татар үзәгендә без агарту, эш, агарту эшләрен киң җыелардык. Шул исәптән татарның бөек шәхесләре аларны тормыш юлларга һәм иҗатлары белән таныштырабыз. Соңгы елларыбыз, елларда без халкыбызның Сабан туй бәйрәмен торгызган идек. Быелгысын Донбасс атулар, провокацияләр туктатылмаган шартларда уздырдык. Бәйрәм ябык бинада, зур актлар залында үтте, узды. Рәхмәт бөтен дөнья татар конгрессына безгә татар артистларын җибәрде. Безнең җирле милләттәшләр халкыбызның җыр моңына бик сусаган иде. Шуңа күрә Татарстан килгән кунаклары көчле алкышларга күмде. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз. Девизы астында узган халык бәйрәме Татарстанның үз ватандашлары турында кайгыртуын һәм игътибарын күрсәтте. Безгә Кемерово һәм Новокузнецк шәһәрләрендә узган шахтер сабантуйларында катнашырга мөмкинлек бирделәр. Без аннан татар рухының нык булуын инанып кайттык. Шуннан кайтканда күңелдә, бәйсез Донбасс җирендә тынычлык урнашкач, шундый зур һәм тирән эчтәлекле бәйрәм уздыру хыялы туды. Донбасс татарлары моңа бик лаек. Агымдагы 2022 ел Алчевск татарлары өчен бик үзенчәлекле булды. Бергә беренче тапкыр Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Габделгаясович Шәйхразиев җитәкчелегендә Татарстан хөкүмәт делегациясе килде. Без моның өчен Васил Габделгаясовичка бик рәхмәтле. Сугыш шартларында Татарстан ягыннан бәйсез Луганск республикасында шундый җылы мөнәсәбәт күрсәтү, күрсәтү безнең өчен зур шатлык булды. Күңелләребез күтәрелеп, яктырып китте. Авыр мизгелләрдә якын кешеләрнең ярдәмен тою үзе бер бәхет икән ул. Моны сүзләр белән генә яңлатып бирү мөмкин түгел. Кадерле дуслар, Кадерле дуслар, барыгызны да чын күңелдән Бөтендөнья татар конгрессыннан Конгрессын 30 еллыгы белән котлыйм. Дөнья киңлегендә татар милләтенең бердәмлеге һәм берләүче хакына, җир йөзендә тынычлык һәм җир йөзендә яшәүче һәр кешенең иминлеге хакына. Сезгә нәтиҗә эшләр телим. Амин. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Флүр әфәнде. Сүз Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура әгъзасы, Бөтендөнья татар конгрессының Башкортстан Республикасындагы вәкиле Альфред Әмир улы Дәүлетшинга тапшырыла, 7 минут нигезендә. Бисмиллахи рахмани рахим. Хөрмәтле Рөстәм Нургали улы, хөрмәтле Миңтимер Шәрип улы, гали җәнәп түр башы, олуг халкыбызның газиз уллары һәм кызлары. Корылтаебыз затлы мирас. Яхшы гамәлләр купшы яңа киемнәргә тиң. Уйланулар иң саф алтын. Сезгә Урал, Уфа татарлары һәм дә муен тамырларыбыз кебек якын булган башкорт халкыбыздан сәламнәр алып килдек. Саумы, газиз милләт! Казан, җыйдың син безне көчле рухың белән иркәләп. Бүген халкыбызны хөрмәт һәм бөеклек иясе итүче милләтебезнең рухи җәүһәрләренең җыены. Татар җир йөзенә бөртек-бөртек булып таралып яшәгән халык. Олуг Ватаныбыз Русиянең төрле төбәкләрендәге милли оешмаларыбыз Бөтендөнья татар конгрессының җан тамырлары һәм йөрәгебезнең иң нечкә кылларын гамәлгә китерүче дә ул Бөтендөнья татар конгрессыбыз. Бу дөньяның бөтен мактаулы дәрәҗәләре дә бер яхшы дуска тормыйлар. Сөюдән тагын да якын бер якынлык юк, дошманлыктан тагын да ерак бер ераклык юк. Без бергәләшеп күп каршылыкларны җиңә алачакбыз. Безнең ярдәмчеләребез, аксакаллы бабайларыбызның һәм ак яулыклы әбиләребезнең күз яшьләре белән кылган догалары, безнең ярдәмчеләребез, үзләре һәм халкыбыз өчен йөрәкләре дулкынлану белән тулы абзыйларыбыз, апаларыбыз, яшьләребез һәм балаларыбыз. Илебездәге татар оешмалары берләштерү һәм бердәм эш итү өчен мөмкин булганның барысын да эшли. Хәтта мөмкин булмаганын да булдырырга тырыша. Төбәкләрдә һәр җәмгыять тарихны һәм хәзерге вазгыятьне аңлап, халкыбыз алдында олы җаваплылык тоеп, заманча алымнар кулланырга омтыла. Ир-егетнең асылы ил эшендә сыналыр, диелә халык мәкалендә. Васил Габделгаяз улының әлеге мәртәбәле корылтайга нәкъ безнең республикабыздан делегат булып сайлануы аның хезмәт офыкларының балкышыдыр. Башкортстанда да соңгы биш елда халкыбыз тарихына кереп калырлык гамәлләр кылынды. Шулар исәбендә 2019 нчы елда республикабызда Татарстан көннәре гөрләп үтте һәм бәйрәм кыссаларында газиз шагыйребез Тукайга Уфа татар дәүләт Нур театры алдында һәйкәл ачылды. Милләтебез арасыннан чыккан каһарманнарга, беренчеләрдән булып Рейхстаг бинасы өстенә Җиңү байрагын кадаган Гази Загитовка, халкыбыз арасында бердәнбер ике тапкыр Советлар Союзы каһарманы Муса Гәрәевкә, Партизан отрядларын оештырган легендар шәхес кара генерал Даян Мурзинга, җәлилчеләр Сәлим Бохаров белән Гариф Шабаевка һәйкәлләр куелды, патриот шагыйрь Фатих Кәримнең туган авылында яңартылган музей ачылды. 2021 елны Уфада Бөтенрусия татар төбәк өйрәнүчеләренең нәүбәттәге форумы узды. Бу чара үзе дә, сүзе дә, гамәле дә күркәм булган Камил Алим улы Әбләзовның мәрхәмәт канатында булдырылды. Милли үзаңны үстерер өчен туган якның тарихын өйрәнү, шәҗәрә төзү Татарстанның дәүләт кануннары дәрәҗәсендә куәтләнүенә инанабыз. Батырлыктан тыш, халкыбызның янә бер күркәм сыйфаты, ул гомер-гомергә белем-гыйлемгә омтылуы. Яшь буынның шундый омтылышын куәтләп, Нефтекама шәһәрендә Белем исемле татар мәктәбе ачылуы куанычлы вакыйга. Гыйлем алу, эшләрнең иң олысы һәм теләкләрнең иң газизе, дигән мөфти Ризаэтдин бине Фәхретдин. Быел шул мәшһүр галимебезгә Уфа мөселман-татар зиратында Татнефть ширкате ярдәме белән мемориаль комплекс булдырылды. Бу олы эшләрне аткаруда зур ярдәм күрсәткән һәм фатихасын биргән Башкортстан һәм Татарстан җөмһүриятләре җитәкчелегенә, әлеге хезмәтләргә көч салган аерым шәхесләргә чиксез рәхмәтләребезне белдерәбез. Ераклардан, тарих төпкеленнән Болгар татар булып калыкты. Үзенең данлы үткәнен, халкына күпме хәсрәтләр алып килгән тарих сәхифәләрен, рухи һәм дини мәркәзләрен искә төшергәндә, һәрбер татар иң беренче чиратта Болгарны искә ала. Чыннан да, Болгар иле, безнең дәүләтчелекнең иң мәшһүр дәвамчысы, Идел-Урал җирендә оешкан дәүләтләрнең иң тәүгесе. 11 гасырлык дәвамлы дәвер эчендә ислам дине, милләттәшләребез яшәешенең барча өлкәсен биләп, милли аң, мәдәният, гореф-гадәт, йолалар, хәтта хуҗалык эшчәнлеге, кәсеп итү даирләрен иңләп, тормыш көтү рәвешенә әверелде. Татарстан исә бүген Русиянең иң алдынгы, уңышлы, бай, җитеш көнкүрешле төбәк итеп танылган икән, монысы да милләтебезнең исламга хакыйкый карашының нәтиҗәседер. Болгар җире, Русиядә ислам диненең бишеге. Нәкъ монда ислам дине ата-бабаларыбызның яшәеш рәвешенә әйләнеп, аларга күп гасырлар дәвамында сабырлык биреп, юкка чыгудан саклап килгән. Коръәни Кәримдә, Раббана иннәнә сәмигънә мунадия юнади лил имани ән амину би раббикум фәамәннә. Раббыгызга иман китерегез һәм ышаныгыз дип иманга чакыручыны ишеттек һәм без иман китердек. Без инандык. Изге Болгар җыены, халкыбызның шөкер җыены ул. Иманыбызның ныклыгы аша асылыбызга кайттык. Дөньяда кешенең иң бөек максаты, бәхетле булып яшәү һәм рух гүзәллекләренә ирешүдер. Татар халкы, бәхетле халык. Гаяз Исхакый әйткәнчә, безнең халык, бик тырыш игенче, бик уңган сәүдәгәр. Кирәк булганда армый-талмый батыр сугышчы, китап-гыйлемне сөюче, кеше хакын хөрмәт итүче, тугрылыкка җан атучы бер халыктыр. Ватучыга дошман, тынычлык теләүче, коручы, төзүче, дәүләтче бер милләттер. Тарихы бай булганга, киләчәге дә өметледер. Безнең илебез ямьле, суыбыз тәмле, халкыбыз җанлыдыр. Без бары тик үзебез өчен нәрсә теләсәк, бөтен халыклар өчен, бөтен дусларыбыз өчен, бөтен кешелек дөньясы өчен дә бер үк нәрсәне телибез. Моны башка ниятләребезне яшерү өчен түгел, эчкерсез рәвештә башкарганыбыз өчен дә татарны һәр җирдә кабул итәләр, кадерлиләр. Раббым безне хыянәтләр белән сынап карамасын. Ватаныбызны, Идел йортыбызны һәм милләтебезне сакласын, һәр эшебезне җиңел кылсын, һәр гайрәтебезне максатына ирештерсен. Без һәрчак Исмәгыйль Гаспралы сүзләрен искә төшерәбез, Бер булыйк, тере булыйк, Эре булыйк, гамәлдә һәм фикердә бер булыйк. Күңелегезгә хуш килгән изге гамәлләр телим. Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Бик зур рәхмәт, Альфред әфәнде. Сүз Бөтендөнья татар конгрессының эшен ТНВ Планета телеканалы аша бөтен дөньяга күрсәтүче Халкым минем тапшыруының авторы һәм алып баручысы Ләйсәнә Илгиз кызы Садретдиновага бирелә. Рәхим итегез. Исәнмесез, хөрмәтле Рөстәм Нургали улы, Минтимер Шәрип улы. Хәерле көн, халкым минем. Мин шулай ук үземнең чыгышымны шигырь юлларыннан башлыйсым килә, чөнки шунсыз мөмкин дә түгел. Татарстан дигән ватаным бар, татар дигән халкым бар минем. Мин халкыма үткәннәрдән түгел, киләчәктән урын барлыймын. Менә нәкъ шушы шигырь юлларын инде шигарь итеп, Яңа гасыр каналында Татарлар һәм халкым минем тапшыруы дөнья гизә. Һәм бу мөмкинлек өчен без Бөтендөнья татар конгрессына бик зур рәхмәтле. Сез бик яхшы беләсез, чөнки Бөтендөнья татар конгрессы сезгә юл ачкан оешма. Һәм, беләсезме, хәтта минем тормыш рәвешем дә нәкъ менә милләтемне дөньяга таныту булып китте. Һәм моның белән мин бик бәхетле. Яңа гасыр телевидениесе һәм Бөтендөнья татар конгрессы берлектә инде күптәннән сезнең янга, ватаныннан еракта яшәүче милләттәшләребезгә күпер салды. Ул шундый салават күпере сыман матур, могҗизага тиң. Сез минем белән килешәсездер. Без инде күптәннән һәрберегезнең өегезгә кердек һәм чынлап та сезнең якты йөзегезне күрдек. Әзрәк каушыйм. Бу камера алдында сөйләү түгел. ТНВ каналында, гомумән, Татарстанда мин иң күп юлда йөрүче журналистларның берсе дисәм, дөрес булыр. Һәм беләсезме, мин кайларга гына барып чыксам да, һәм сез менә үзегез шушылай Казанга килеп, нинди генә трибунадан чыгыш ясасагыз да, сез һәрвакыт ТНВны бер, безне бер гаилә итте дип рәхмәтләр укыйсыз. Миңа калса, бу урында мин сезнең исеменнән дә Рөстәм Нургали улына һәм Минтимер Шәрип улына рәхмәт әйтер идем, нәкъ менә шушы каналны булдырган өчен. Татарлар тапшыруы элек атнага бер тапкыр чыга иде, хәзер инде ул көн саен сезнең өегезгә керә һәм ул Татарстан авазы, ул шулай ук вакыйгалар шаһитлары буласыз сез татарлар тапшыруы белән. Ә инде белгәнеч, белгәнегезчә, 2005 елны Бөтендөнья татар конгрессы ярдәме белән Халкым минем дигән тапшыру эфирга чыкты. Һәм ул менә инде 17 ел дәвамында эфирда. 400 дән артык тапшыру эфирга чыккан. Беләсезме, бу бит инде 400 шәһәр, авыл, бистә, өлкә дигән сүз, шулай бит? 400 татар гаиләсе, меңнән артык татар шәхесләре, 400 милли ризык, гореф-гадәтләр, һөнәрчеләр һәм башкалар һәм башкалар. Искиткеч күп байлык, зур байлык. Һәм менә аның 17 ел эфирга чыгуы да, бу бит мондый зур, озын гомерле тапшырулар телевидениедә бик сирәк. Һәм менә татар халкы әйтә бит, юл газабы, гүр газабы дип, юкка гына әйтми, чөнки чынлап та төрле чаклар була, сез дә аны бик яхшы беләсез. Ул 17 ел эчендә нәрсә генә булып бетмәде. Чик чыгуларда күз яшьләре белән дә җыладык. Камераларыбызны да алып калдылар. Ул вакытта безне милләттәшләребез ярдәм кылды, ярдәм итте. Турист булып та чыктык. Ничек кенә булса да, без тырыштык сезнең янга барып җитәргә. Чөнки безнең максатыбыз һәрвакыт сезне дөньяга таныту. Һәм без бу эшебездә эшлибез дә, Аллага шөкер. Безнең бит әле тагы ТНВ каналында Шаян ТВ бар. Аны да яратып каршы алдыгыз сез. Шулай ук без беләбез, бик яратасыз. Аннан соң Мәйдан каналын менә спутникка чыгарырга иде. Бу бәләкәй генә тәкъдим инде, мөмкин булса. Әйе, вакыт әз. Беләсезме, иң мөхиме, ничек кенә булмасын, шушы еллар эчендә без тауга да мендек, шахталарга да төштек, сулар да кичтек, нәрсә генә булмады. Россиянең бөтен төбәген диярлек, якын чит илләрне, Европа илләрен айкап чыктык. Әле барасы җирләр дә бар. Барырбыз, Алла теләсә. Исәнлек кирәк. Безнең тапшырулар аша иң мөхиме, беләсезме, туганнарын да таптылар. Ярлар да кавышты. Тагын да булыр, Алла теләсә. Иң мөхиме, менә сез шундый булганыгыз өчен, яхшы итеп каршы алганыгыз өчен рәхмәт. Бөтендөнья татар конгрессы үз кыйбласын инде 30 ел алып бара. Чөнки сез аның белән бергә, 30 ел бергә һәм аның көче шуның белән арта да. Беләсезме, мин кайларга гына барып чыксам да, сезнең өчен горурланып кайтам. Менә шушы горурлык хисләрем өчен, үзегезнең горурланырлык матур гамәлләр башкарганыгыз өчен, татлы фикерләрегез өчен, үскәнегез өчен, үрнәк булганыгыз өчен рәхмәт сезгә, халкым. Хәзер сүз сезгә. Бу дөньяда һәр Һәркем яшәү көчен, егәрен туган теленнән, милләтеннән ала. Бөтен дөньяга сибелгән милләттәшләребезнең тарихи ватаны, йөрәге Казанда. Мәркәзебез үзәгендәге Бөтендөнья татар конгрессы һәрбер татарны җылытып, чакырып торучы якты учак, кыйбла ул. Сез безгә көч, дәрт бирүче, гөрләп яшә Татарстан, беренчеле бул, алдынгы бул! Без сезнең белән! Алга, только алга, без булдырабыз, Алла кушса. Бөтен передачаларыгызны карап барабыз, яратып. Татар дөньясы гөрләсен, безнең балаларыбыз безнең тарихыбызның дәвамчылары булсыннар. Мин сине яратам, яратам, яратам. Тарихи кала, Касыйм шәһәре урамнары буйлап атлыйбыз. Сәвит әни булыгыз, дус ана булыгыз, яратыгыз бер-берегезне, ярдәм итегез, артларны ташламагыз. Рәхмәт. Без Лугански халык республикасының баш каласы Луганскида. Сагынулар бар, ләкин йөрәкләрдә әрнеп торган авыр яра юк. Инде бәрәкәт булсын безнең Всемирный конгресска, безнең татарскому миру, татар дөньясы зур үссен. Үстем монда. И хәзер генә аңлый башладым, что мин татар кеше. Мин бик, ничек әйтә, великого народа представитель. Вот сейчас чувствую. Зур рәхмәт әйтәсе килә. Беренче, это президентка. И бик зур рәхмәт инде, конечно, Конгресска. Бик зур рәхмәт. Ул безне действительно объединил бөтен татарларны. Ну и сезгә күрсәткән өчен инде бик зур. Бик сезне көтәбез. 50 ел торам монда Ерак Көнчыгышта, поэтому уже бер всякий оныттым. Но тем не менее, башымда, күземдә, йөрәгемдә, телемдә бу все-таки минеке родной туган татар теле бар. Без Татарстан белән бер адым барабыз. Бер адым Татарстан атлаша, икенче адымны без атлыйбыз. Шуңа күрә без бик шат, безне Казаныбыз кадерләп тота. Беләсезме нәрсә? Әгәр дә кеше ул үзен телен югатса, югата динен. Телен дин югатса, ул үзен югата. Миңа бер сорау бирделәр. Нишләп син, Әлфия апа, олы инде, нәрсә сине бу оешмага тарта, диделәр. Мине халкым тарта! Халкым тарта! Аны әйтсәләр Эй, татарлар, татарлар, югалмасын кыйблалар. Безнең кеше милләт иткән, телебез, динебез бар. Эй, татарлар, татарлар! Менә шундый булганыгыз өчен рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, Ләйсә ханым. Уңышлар Аллаһ насыйп итсен, көн саен шулай карап шатланырга. Хөрмәтле делегатлар, мин тәкъдим итәрем инде чыгышлар өлешен тәмамларга дип, һәм бары чыгышлар вакытында да бер генә тәкъдим булды инде ул. Милли шура һәм исполком эшен канәгатьләндек дип кабул итәргә. Мин хәзер инде мандатларны әзерләвегезне сорар идем. Кемнең юк, кул күтәреп, кем канәгатьләнде дип кабул итәргә риза бу эшкә, мандатларны күтәрегезне сорыйм. Кем риза? Бик зур рәхмәт, төшерүегезне сорыйм. Битарафлар, каршылар кабул ителде. Бик зур рәхмәт. Хәзер без Бөтендөнья татар конгрессының Милли шурасының яңа составын раслауга күчәбез. Аны тәкъдим итер өчен Татарстан Республикасы атказаның укытучысы Ильяс Рәхимҗан улы Сәлаховка тәкъдим итәм. Рәхим итегез. Хөрмәтле Рөстәм Нургали улы, Минтимер Шәрип улы, хөрмәтле милләттәшләрем, рөхсәт итегез Бөтендөнья татар конгрессы Милли шурасының әгъзаларын игълан итәргә. Күзлекне киим инде, күреп булмый. Шәйхразиев Фасил Габдулгаяз улы, Татарстан Республикасы. Акчурин Ренат Сөләйман улы, Мәскәү. Алапанов Халил Газбулла улы, Пермь крае. Алимбаев Тамир Алимбай улы, Омск өлкәсе. Әблязов Камил Алим улы, Сарытау өлкәсе. Әминев Илшат Юныс улы, Татарстан. Әхмәтов Марат Готов улы, Татарстан. Әхмәтшин Раил Кәлимулла улы, Мәскәү. Әюпов Ринат Зайдулла улы, Әстерхан. Әюпова Ирада Хафизжан кызы, Татарстан. Бәдгетдинов Марсил Рәсим улы, Ростов өлкәсе. Баталова Саҗидә Рөстәм кызы, Бурятия. Бикмаев Шамил Зәкәрия улы, Мордовия. Бикчәнтаев Такфир Әхмәдулла улы, Кемерово өлкәсе. Борһанов Альберт Әхмәтҗан улы, Татарстан. Вәлиев Рәзил Исмагил улы, Татарстан. Вәлиев Рәмзил Салих улы, Татарстан. Габбасова Рәмзия Илдус кызы, Удмуртия. Галимов Айдар Гани улы, Башкортстан. Галимов Фәнир Гелметдин улы, Башкортстан. Ганиев Рөстәм Мәҗит улы, Татарстан. Гәрәев Әмир Гемадинислам улы, Новосибирск. Гелтан Бәдретдин, Финляндия. Гыйләҗев Искәндәр Аяз улы, Татарстан. Гелметдинов Илдар Ирек улы, Мәскәү. Дәүләтов Илдус Ядкәр улы, Оренбур. Дианов Бари Хамзиевич, Алмания. Димитрова Әлфия Хаматдин кызы, Болгария. Дәүләтшин Альфред Әмир улы, Башкортстан. Егоров Иван Михаил улы, Татарстан. Закиров Ринат Зиннур улы, Татарстан. Закидуллина Дания Фатыйх кызы, Татарстан. Зайдуллин Ркаил Рафаил улы, Татарстан. Идрисова Кадрия Рейс кызы, Татарстан. Илдар Агиш, АКШ. Исхаков Дамир Мәүләви улы, Татарстан. Кәлимуллин Рим Мөкамил улы, Архангельск. Канюкаев Фәхретдин Бәдретдин улы, Самара. Кәримов Тәүфик Әкрәм улы, Казахстан. Колесникова Лена Рафыйк кызы, Чиләбе. Кузнецова Таирос Сергей улы, Литва. Леронов Лимон Лерон улы, Ләбиб Лерон, Татарстан. Мәгдиев Рәшит Тахир улы, Санкт-Петербург. Миргалиева Зилә Дамир кызы, Канада. Мөслимова Ленария Радик, Радик кызы, Татарстан. Мөхәммәтҗанов Рафаэль Рифкать улы, Нижневартовск. Мөхәммәтшин Рафик Мөхәммәтша улы, Татарстан. Насыйров Ринат Хәмзә улы, Төмән. Нәбиева Алсу Рөстәм кызы, Татарстан. Нәбиуллин Ришат Хисмәтулла улы, Үзбәкстан. Нигъмәтуллин Роберт Искәндәр улы, Мәскәү. Сәлахов Мәгъзүм Хәлимулла улы, Татарстан. Салихов Радик Рим улы, Татарстан. Суфиянов Альберт Әкрәм улы, Төмән. Сафин Илнар Ринат улы, Татарстан. Сафин Рәмис Фарук улы, Татарстан. Сафиуллина Фәвия Әхтәм кызы, Свердловск. Сүнәев Рәшит Али улы, Германия. Такиров Индус Ризак улы, Татарстан. Тукаев Марс Рифкать улы, Татарстан. Туктаров Зиганша Зиннатулла улы, Пенза. Үлмәскулова Гөләнә Хайдар кызы, Кыргызстан. Уразаев Фәрит Яскар улы, Татарстан. Фәйзрахманов Айрат Шамил улы, Татарстан. Фарисов Фәрит Фарис улы, Мәскәү. Фуат Тиниш, Төркия. Фәйзуллин Равил Габдрахман улы, Татарстан. Хәмидуллина Камәрия Зиннур кызы, Татарстан. Хөснуллина Мөлиха Тимершәех кызы, Кемерово. Һадиуллин Илсур Гәрәй улы, Татарстан. Шакиров Данис Фәнис улы, Татарстан. Шамил углы Юлай, Америка. Юнысов Марат Равил улы, Курган. Есыпов Дамир Касыйм улы, Екатеринбург. Яркаев Рәис Марис улы, Санкт-Петербург. Тәмам. Бик зур рәхмәт сезгә, Ильяс әфәнде. Рәхмәт. Безнең устав нигезендә 75 кеше тәкъдим ителә, шуңа күрә барсы да булып чыкты. Минем инде бер генә төзәтү булды, ул Сафин Рамис Фарук улы чыгышы буенча Татарстан, ә күптән инде Ульяннан эшли, шуңа күрә ул Ульян өлкәсеннән килә. Калганнары бик дөрес. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, устав нигезендә мин инде сезгә тәкъдим итәм, менә шушы 75 кешене Милли Шурага сайларга. Шуңа күрә ниләрне алып, мандатларны алып, кулларыгызны күтәреп сорыйм. Кем риза? Кулларыгызны күтәрүегезне сорыйм. Бик зур рәхмәт, чөрегез, битарафлар, каршылар. Бик зур рәхмәт. Барыгызны да ихлас күңелдән тәбрик итәм, ләкин монда эш кичә инде Милли Шура утырышы үткәргәндә зур тәкъдимнәр булды. Шуңа күрә безнең съезддан соң уже беренче утырыш була. Беренче көннән башлап, җиңне сызганып, яңа форматта милләткә хезмәт итәргә эшне башларга тәкъдим итәм. Бик зур рәхмәт. Ә хәзер, хөрмәтле милләттәшләр, сүз Татарстан Республикасы Дәүләт Киңәшчесе, Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шәрип улы Шәймиев ала. Рәхим итегез, Минтимер Шәрипович. Хөрмәтле делегатлар, газиз милләттәшләребез, хөрмәтле президентыбыз Рөстәм Нургали улы, безнең барчабызның да бүгенге истәлекле дата Бөтендөнья татар конгрессы төзелүгә 30 ел тулу белән барыбызны да тәбрик итәм. Исәнлек, саулык, иминлек телим. Билгеле булганча, 90 нчы елларда җәмгыятьне үзгәртеп кору шартларында Россия Федерациясе үз хокукларын киңәйтү турында декларация кабул иткәннән соң, моны онытмаска кирәк безгә, безнең республикабыз Татарстан беренчеләрдән булып, озакка сузмыйча, үз вәкаләтләре турында декларация игълан итте. Әгәр дә шул вакытта шушындый карар кабул ителмәгән булса, безнең бүгенге киләчәгебезне күз алдына китерүе җиңел булмас иде. Моны инде теге әйтәләр бит, эшләгән кеше белә. Ул шундый вакытта Татарстан Рәсәй СССР алдында үзенең таләпләрен куйды. Нинди вәкаләтләр кирәк? Ә инде Татарстан ул вакытта куйды һәм кабул итте бер тавыштан Нидә Дәүләт Советында нәрсәләр җитми Рәсәй каршында инде ул вакыттагы, дөресен әйткәндә, республикалар, өлкәләр, ну, барысына да инде аны кем ул чорда яшәде, аның нәрсә икәнен бик яхшы белә. Шул форсаттан файдаланып, 30 ел элек без, татарлар, Үз тарихыбызда беренче тапкыр бөтен дөньяда тарихи Ватаныбызга җыелдык. Без ул чакта очраштык, күрештек, ул онытыла торган хәл түгел, татарның милләт буларак исәнлегенә бер-беребезгә карап ышандык. Ул чакта безгә Конгрессның җиңел җыелу факты һәм рухи бердәмлегебезне раслау бик мөһим иде. Беренче корылтай, Бөтендөнья татар конгрессының башкарма комитетын оештырып, үз бурычын үтәде дип әйтәсем килә. Аның беренче җитәкчесе Индус Ризак улы Таһиров безнең өметләребезне аклады дип саныйм. Халкыбыз тарихын барыбыздан да яхшырак белә торган күренекле галим үзенең милләт каршында җаваплылыгын тоеп эшләде. Моңарчы күрелмәгән яңа, гаять җитди гамәлне башлап җибәрү, оештыру һәм җайга салуны чын мәгънәсендә гыйлемле, булдыклы, көчле кеше генә булдыра ала иде. Мәгълүм ки, татарларны берләштерү җиңел булмады. Индус Ризакович, бу хәлләрдә түзгәнең өчен, җырып чыкканың өчен син үзеңнең вазифаңны лаеклы үтәдең. Рәхмәт сиңа, барыбыз исеменнән. Барлык халыкларга да ихтирам рухында дустана узган беренче Бөтендөнья татар конгрессы башка республикалар өчен дә, дөресен әйтергә кирәк, ул бит яхшы үрнәк булды. Конгресс сайлаган башкарма комитет бик абруйлы милли иҗтимагый үзәккә әйләнде ул чагында. Хәзер уңышлы дәвам итә. Башкарма комитет үзенең җитәкчеләре, инде әйткәнемчә, Индус Ризак улы Таһировтан, аннан соң Ринат Зиннур улы Закировтан уңды дип уйлыйм. Мәгълүм булганча, хәзерге вакытта алар эшен Милли Шура рәисе, хөрмәтле Васил Шәйгразиев һәм башкарма комитет җитәкчесе Данис Шакировлар дәвам итәләр. Әйдәгез әле, Сезгә чын күңелдән рәхмәт белдерәбез. Беренче корылтайда мин конгрессны җир шарында көн күрүче татарларны берләштерүче, барлык татарлар исеменнән рәсми сүз әйтә алучы һәм олы вәкаләтле мәҗлес дип белдергән идем. Менә ничек кенә булмасын, ничек кенә килеп чыкмасын, үз сүзебезне шушында җыелышып, бөтен дөньяга әйтә алабыз. Бу, әйтәсем килә, зур җиңү. Бу тыныч юл белән, инде дөресен генә әйткәндә, үз горурлык хисләреңне күтәреп эш итү, ул безгә көндәлек тормышыбызда һәм рухи һәм көндәлек тормышыбызда эшләргә көч бирде и бирә. Ул мәлдә халык, барлык депутатлар моны алкышлап хуплаган иде. Ул шулай да. Шуннан соң бер шигебез дә калмады. Үзебезнең тарихи дөрес эшкә тотынуыбызга беренчеләрдән булып инандык. Без сезнең белән тулаем татар милләте турында уйларга, Татарстан бөтен татар диаспораларын берләштерү вазифасын үтәргә һәм Россиянең милли сәясәтенә уңай йогынты ясарга тиеш дигән ул чагында ныклы фикергә килдек. 30 ел дәвамында Конгресс чынлап та эзлекле рәвештә шушы сыйфатта эшләп килә. Киләчәктә дә шушылай шушы юнәлеш белән барырга, үзебезнең йөзебезне сакларга. Бу бик мөһим, чөнки тормыш, дөресен генә әйткәндә, ул сыный барыбызны да. Беренче корылтай барыбызга да көчле этәргеч бирде. Аны уздырганнан соң без кайда яшәвенә карамастан, тулаем татар милләтен кайгырткан мөһим чаралар күрүгә керештек. Татарстан Республикасының шул ук елның ноябрь аенда кабул ителгән яңа Конституциясендә махсус ундүртенче маддә барлыкка килде. Анда Татарстан Республикасы Татарстан Республикасының читтән яшәүче татарларга милли мәдәниятне, телне үстерүдә, аларның үзенчәлекләрен саклап калуда ярдәм күрсәтәчәк диеп төп законга язып куйды. Һәм без аны, Аллага шөкер, тормышка ашырып барабыз. Республикабыз, Татарстан тотрыклы үсеш чорына аяк басты һәм, дөресен генә әйтергә кирәк, Рөстәм Нургаевич үзе монда, республикабыз илдә күп күрсәткеләр буенча беренче урында бара. Һәм әйтергә кирәк, значит, киләчәктә дә шундый уңышлыклар дәвам итсеннәр. БДБның һәм Россия төрле республикалар һәм өлкәләр белән килешүләр төзегәндә, шул өлкәләрдә яши торган татар халкы мәнфәгатьләрен күздә тоттык. Әле мондый шартламалар бит ул чагында беренче мәртәбә дөньяга дөнья күрделәр. Безнең әлеге юнәлештә фикеребез билгеле һәм ул хәзер дә үзгәрми. Татар кешесе үзе яшәгән, эшләгән һәм салымнар түләп барган җирдә, бу бик мөһим, үзен ирекле хис итәргә, телен, гореф-гадәтләрен, динен саклау өчен кирәкле мөмкинлекләргә ия булырга тиеш. Кеше барлыкка килгән, дөньяда яши, эшли, илен ярата, дөресен генә әйткәндә, бу кыйбладан талпын, без талпай, талп, тайпылмаска тиешбез. Бу исә татарларга БДБ илләрендә, Россия Федерациясендә тупланып яшәү урыннарында тормышларын үзенчә җайларга мөмкинлекләр ача. Бу дөрес юл, туры юл, эшләп, аның рәхәтен күреп, бердәм матур иттереп яшәп, бу сәясәтне киләчәктә алып барырга кирәк. Без моның белән үзебезнең бердәм халык икәнне күрсәтәбез. Әле ничек иттереп күрсәткән булырык, ничек килеп чыгар иде менә шушындый очрашулар, менә шушындый, дөресен генә әйткәндә, инде кыю чыгышлар. Нәкъ менә шул чорда республика төпле милли сәясәт һәм икътисад реформаларын гамәлгә ашыруның халыкка кулай юлларын сайлау нәтиҗәсендә, мин әйтер идем, ул барыбызның да, шул ук вакытта Татарстанның да абруен күтәрде һәм күтәрә. Бу уңайдан без милләтебез яшәешенең нигезен хасил итә торган төп юнәлештә бик олы бер җиңүгә ирештек. Бу милләтебез өчен тарихи җиңү. Без татар халкына карата тискәре карашны, тарихи вазгыятьне үзгәртә алдык. Бу җиңел эш түгел. Дөньяда, ә бигрәк тә инде безнең тарихыбызны ныграк белгән очракта бик ачык аңлашыла ул. Дөресен генә әйткәндә, татарлар артыннан гасырлар буе татар-монгол золымы дигән күләгә бит сөйрәлеп килде. Шөкер, узган гасыр ахырындагы үзгәртеп кору елларында Рәсәйнең бердәмлеген саклап калып, аны тагын да ныгытып, үз йөзебезне югалтмыйча, күп милләтле Рәсәй халыклары омтылышына тәңгәл сәясәт алып барырга акылыбыз җиттек. Нәрсә булыр иде, әгәр дә Татарстан иң болганчык елларда, инде СССР таралган чакларда башка сәясәт алып барган булса? Без бит бик көчле халык, без бит күп. Без әйтергә кирәк, берләшергә сәләтле халык. Инде берлә бердәм булганда нәрсәләр эшли алганыбызны күреп торасыз. Моны без үзебез генә күрмибез, моны бөтен илебез сизә. Һәм аңа, дөресен генә әйтергә кирәк, тиешле уңай бәһасен бирә. Без шул чакта үз тарихыбызны яңадан барлап, хак тарихыбызны язу эшенә керештек. Әлбәттә, һәр халык үз язмышына, үз тарихына бик сизгер, сак карый. Әмма бу эш тә төп алым, гадел караш булырга тиеш. Ун ел узгач, Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге тарих институты тарафыннан республика җитәкчелеге ярдәмендә эшләнгән җиде томлык хезмәтнең беренче томы дөнья күрде. 2013 елда ахыргы җиденче томы чыкты. Әлеге күләмле хезмәт татарларның борынгы заманнардан башлап язылган тарихы дип атала. Моны барыгызга, моны барыбыз да беләбез. Ул республика өчен генә түгел, гомумән, һәм дөньясы, фән дөньясы өчен дә зур вакыйга булды. Бу эшкә Россия Фәннәр академиясе, чит ил галимнәре һәм, әлбәттә, үзебезнең тарих институты алынуы дөрес гамәл булды. Минем бу күмәк хезмәтне тудыручыларга, аның җитәкчесе Рафаэль Сибгат улы Хәкимовка, сезнең исемнән аның коллективына Тагын бер кат зур рәхмәтемне белдерәсе килә. Безнең тарихыбыз бар. Җиде томлы. Дөресен генә әйткәндә, әле моның өстендә без эшләргә тиеш. Менә республикаларга җиткереп, Рәсәй буенча таратып, шулай ук килешеп, алдан сөйләшеп, Марат Гатович, бу мәсьәләләрдә безне урыннарда эшләү бик мөһим булачак. Чөнки ул язылган тарих. Нинди генә тарихлар, нәрсәләр генә, нинди генә ялалар ягылмады. Дөресен генә әйтергә кирәк, безнең халкыбызга, ну, безнең халыкка гына түгел, аның заманасы да, дөресен генә әйткәндә, бик гади түгел иде. Шуңа күрә дөнья тарихында Алтын Урда дигән китапларны Оксфорд университетына кадәр барып җитте, дөнья таныды. Бу бик мөһим. Шуңа күрә инде без аны дөнья аша үзенең дөресен генә әйткәндә күрсәтеп, инде безгә тыныч күңел белән, матур иттереп, балалар белән, яшьләр белән, урта буын белән бигрәк тә моны таныштырырга кирәк. Юлларын табарбыз, Алла бирса. Халык тарихыбызны зур белән чикләнеп кенә калмыйча, алга таба аны дөньяга тарату, менә мин әйттем инде, иң мөһиме тану зарур иде. Бу юнәлештә эшне без махсус Яңарыш фонды булдырып, ул бит ничек кенә килеп чыкмый үзеннән-үзе. Барыбыз бергә тотынып, борынгы Болгар һәм Свияжск шәһәрләрен торгызып дәвам иттек. Нәтиҗәдә бу тарих комплексларны ЮНЕСКОның Бөтендөнья исемлегенә кертүенә ирештек. ЮНЕСКОның исемлегенә кертү, дөньяга танытуга ирештек. Шуның белән без мәдәни мирасыбызны тергезеп, аны фәнни-тарихи яктан дәлилләп, үз тарихыбызны халыкара танылуга ирештердек. Бу, әйтәсем килә, нинди генә халык булмасын, бу зур җиңү бу. Моның кадерен белеп безгә яхшылап эшләргә кирәк. Менә бит шул ук вакытта менә әйтеп китәсем килә, инде ак сызыклап бик күп чыгыш ясаучылар да әйтте ул турыда. Шул ук вакытта бу вакыйга нигезендә мөселман булган татар халкы өчен бик бик кадерле истәлекле датаны дәүләти югарылыкка күтәрүдә төп роль уйнады. Әгәр дә без моны ЮНЕСКО бөтендөнья ул бит ООНның ни оешмасы. Әгәр дә исбат итмәгән булсак, танытмаган булсак, без моның турында дөресен генә әйткәндә һаман хыялда булып калыр иде ул. Хыялда булып калыр иде. ЮНЕСКО аша узган өчен бөтен дөнья моны таныды. Менә бит ничек иттереп матур иттереп 1100 еллыкны. үткәрдек, хәзер горурланып сөйлибез. Ул киләчәктә дә шулай булачак. Бернинди каршылык юк. И дөресен генә әйтергә кирәк, монда инде бик матур иттереп әйтелде. Владимир Владимирович Путинның ризалык биреп, тиешле боерыклар кабул итеп, без иркенләп моны, дөресен генә әйткәндә, тулы сулыш белән матур иттереп уздырдык. Менә бик матур чыгышлар булды. Бик матур чыгышлар булды. Менә уйлап карыйк әле. Тыныч юл белән, кан коймыйча, ә бит тарихта нәрсәләр генә булмады. Шушындый динне, ислам, ислам динен, ул бит дөресен әйткәндә зур диннәрнең берсе. Менә шушылай иттереп, матур иттереп, бәйрәм итеп кабул ителүе. Бу, мин моны саныйм эпохальный вакыйга диеп. Бу, дөресен генә әйткәндә, тыныч юл белән менә шушы инде исбат итеп фәнни яктан ЮНЕСКО аша уздырып, бөтен дөньяга таныттык. Һәм бу, мин әйтер идем, безнең барыбызның да, дөресен әйтергә кирәк инде, Россиянең җитәкчелеге, президенты, үзебезнең җитәкчеләребез һәм бар халыкыбыз, галимнәребезнең эшләвенең бөек нәтиҗәсе дип әйтәсем килә. Бөек нәтиҗәсе. Тарихта юллап карарга кирәк. Менә шушындый юл белән тыныч иттереп, үз динен ирекле рәвештә дәүләткә, дөресен генә әйткәндә, уже тарихка язып калдыру, бу, дөресен генә әйткәндә, без тарихны бераз беләбез инде. Сирәк типкән сүз дә моңа нирәк әле, әзрәк, моның бәһасен аңлау өчен һәм аңлату өчен. Хәзер без шушы юлга бастык, ирекле рәвештә 1100 ел элек ислам динен дәүләт, Болгар дәүләте кабул иткән булган. Хәзер бу Рәсәйдә исламның ирекле рәвештә кабул ителүе менә бөтен дөньяга игълан ителде. Бер Мин ни өчен әйтәм, бу бик зур вакыйга. Бик тә зур вакыйга. Хәзер инде моның кадерен белеп, матур иттереп яшәргә, эшләргә кирәк. Менә әле китереп китерәсем килә нинең Роберт Миннуллинның бу хакта язган шигырен. Болгар турында күп хыялландык, аның дәүләтчелеге турында. Инде күп шагыйрьләр аларның эзләрен калдырдылар. Менә Роберт Минуллинның ничек язган. Карап йөрим изге Болгар җирен, үткәннәрне укыйм һәр таштан. Болгарның бит монда һәрбер ташы чал тарихка барып тоташкан. Әсәрләнеп йөрим мин Болгарда, Әйтерсең лә мин үз куышымда. Нәселемнең изге биләве бу, Шәҗәрәмнең башы шушында. Менә шәҗәрәне юлларга хәзер инде юл күрсәтелде. Быел без бу бөек вакыйганың тормышка ашыруы чыннан да Россия Президенты Гомумән, дәүләт җитәкчеләре Рәсәйнең, үзебезнең җитәкчеләребез инде шушыны танып, бәйрәм формасында эшләдек бит. Бәйрәм итәбез. Моны тагын бер кат әйтәм, бу бит әллә нинди башка юллар белән дә тормышка ашырыла торган әйбер түгел. Инде Аллаһ Тәгалә безгә карап торгандыр да инде, безнең тарихларга тыңлап безнең чыгышларыбызны. Халкыбызның гореф-гадәтләрен ничек без тырышабыз сакларга, менә шушындый ярдәм күрсәткән дип тә уйлап куясың кайчагында. Бу бу истәлекле датага багышланган гамәлләр 2022 ел белән генә чикләнергә тиеш түгел. Менә бу инде бурыч. Бу тарихи мөмкинлектән тулысынча безгә файдаланырга кирәк. Бу юнәлештә эшне алга таба киңәйтү һәм тирәнәйтү зарур. Менә бәйрәм булды, чыннан да дөньяви вакыйга. Әгәр дә без моны киләчәктә алга сөрмәсәк, тирәнәйтмәсәк, акыл белән эш итмәсәк, дөресен генә әйткәндә, без үз-үзебезне, дөресен генә әйткәндә, ничек дип әйтим инде, шикләнеп куярсың кайчан татар татарлар микән без диеп. Ә без татар халкы, без булдырабыз. Шуңа күрә без моны төрле юллар белән, акыл белән эш итеп, менә бит әле бик матур гына галимнәребез чыгыш ясадылар, эшне белә торган, инде төптән э, күрә торган. Шуңа күрә монда безгә каты эшләргә кирәк. Моны әйтәсем килә, инде менә барыгызга да сезнең э, бергә җыелу менә шушы мәҗлескә безгә балалар белән шөгыльләнергә кирәк. Яшь буын белән шөгыльләнергә кирәк. Чөнки һәрбер кылган гамәлебез ул инде менә ничек аянып та сөйлибез бит инде, телебезне, динебезне, мәдәниятебезне, тарихыбызны, гореф-гадәтләребезне саклауга һәм баетуга эшләргә тиеш. Ул безнең кулда хәзер. Безнең кулыбызда. Моны дөресен генә әйткәндә, гади генә итеп әйткәндә, кулдан ычкындырырга ярамый. Шул исәптән бүгенге көндә инде балаларны тәрбияләү минем шушы юнәлештә, шушының кадерен белеп, үзебез инде тарихыбызда күп нәрсә күргәнбез сезнең белән. Бик мөһим дип саныйм мин. Моны менә бит тарих өйрәнәбез хәзер. Күбебез әле, дөресен генә әйткәндә, нинди программаларда белән балаларны укыталар, ничек укыйлар, күп кенә, дөресен әйткәндә, уйланасы әйберләр күп. Әгәр дә Болгар тарихын без сезнең белән балаларга аның Рөстәм Раевич Марат Гатович инде дәреслекләрен, башкасын нинди чаралар күрергә кирәк, менә инде шушы төбәкләрдә Милли мәҗлес эшли торган җирдә балаларның аңына сеңдереп калдырырга кирәк. Бу Сөйләгәндә гади сүз кебек ул. Моның өчен бик катлаулы, бик тирән эш алып барырга кирәк. Балаларның яшь чагында, дөресен генә әйткәндә, исләрендә, башларына кереп калырга тиеш бу әйбер. Моны үзем сөйлим, үзем чабам. Чөнки мин моңа ышанам. Чын күңелемнән, чөнки тарих инде, дөресен әйткәндә, узган гомер, сәясәттә эшләү озак еллар, моны моңа инде ышанмыйча мөмкин түгел, моның вакыты килде. Бу Аллаһ Тәгаләдән бирелгән бер бүләк булды бу, менә чын күңелемнән әйтәм. Моны бу эшләмәслек эш түгел. Без моны эшли алабыз. Эшли алабыз. Әгәр дә Рөстәм Нургалиевич нидә Болгарда тагын кайбер шартлар тудырсак, тудырсак, без анда ел саен һәр төбәктән балаларны алып килеп, җәйге каникуллар вакытында бөтен шартларын тудырып, шунда урында сөйләп, күрсәтеп, менә ул нинди урында булган, безнең ислам дине менә хәзер шушында ирекле рәвештә кайтуы, ул бит бер күрсәң балачакта, башка кереп калса, ул дөресен генә әйткәндә, яңадан гомер буе бездән дә матуррак иттереп, башка трибуналардан сөйләячәк, эшендә, бөтен тормышында. Бу, бу зур ни бу, бу хыял түгел. Моның өчен эшләү кирәк. Һәр төбәктән, Алла бирса, менә матур иттереп уйлап, матур иттереп уйлап, моны каникуллар вакытында, каникуллар, җәйге каникуллар вакытында алып килеп, шартлар тудырыбыз. Анлык кына мөмкинлекләребез бар. Моны сеңдереп калдырырга кирәк. Сеңдереп калдырырга кирәк. Шуңа күрә мин инде менә трибунадан, Рөстәм Нургалиевич, сезгә дә мөрәҗәгать итеп, бу күләмле эшне җайга салу, дөресен әйткәндә, һәрвакыттагыча сезнең игътибар һәм тиешле күрсәтмәләр моңа кирәк булачак. Бөтендөнья татар конгрессы да үзе ролен тиешле җаваплы һәм нәтиҗәле итеп башкарыр дип ышанабыз. Моны безгә матур иттереп утырып, уйлап, без эшләмәслек эш түгел бу. Бөтенебез бергә. Бөтенебез бергә. Моның бәһасе юк. Без моны эшләсәк. Ул беренче класстамы, икенче класстамы, кайдадыр утырып, ансы дәреслекләргә дә кертелер, аларыннан да башларга кирәк. Но алып килеп күрсәтеп аңлатырга. Менә әйтәсем килә, Болгарның бит Болгар шәһәренең аны саклый торган элек шулай булган бит инде. Значит, балкалар земляные и, значит, деревья, которые посажены, они сохранились. Вот это сыграл огромную роль, когда рассматривали ЮНЕСКО эти вопросы, что, оказывается, мы, люди, значит, способные веками беречь материальное наследие. Это нам здорово облегчало. Мы иногда вот смотрим, как бы внимание не очень обращаем, а ведь фактически то, что Булгар, значит, как город был окружен валом и э, посадками, они сохранились. Без дөресен генә әйткәндә, әле игътибар да бирсәк яхшылап, ул гаҗәп бер зур эшләячәкбез. Бу теге сәясәт кенә түгел, ни генә түгел, минем әйтеп килгәндә туризм гына түгел, төптән карап, шунда урынга алып барып күрсәтеп балаларга. Шуңа күрә инде Минем дөресен әйткәндә, бу эшкә шул чаклы, ну, ничек дип әйтим инде, булдырасы килә моны. Булдырасы килә, барыбызның да булдырасыбыз килә. Ул яңа алым. Без яңа алымнарны еш кына кулланабыз, масштаблы, зур масштаблы эшләрдә дә, и моны безгә эшләргә кирәк. Менә Ренат Харисның бүген инде байтак шигырьләр әйтелде. Авторлар үзләре шигырьләрен дә сөйләделәр. Менә безнең милләтебезнең язмышының җаваплылыгы турында без сезнең белән бүгенге көндә ирекле рәвештә Менә шушы сәясәтне безнең Милли Мәҗлеснең төзелүенең 30 еллыгын бәйрәм итеп 30 ел эшләп, аны дөресен генә әйткәндә, көннән-көн мәгънәсен баетабыз икән, без дөрес әйтер идем, без кыю да без, без сезнең белән булдыклы да, фидакарь һәм күркәм шәхесләр. Моннан бу бәһадән курыкмаска кирәк. Чөнки без шундый. Без тотынсак, әйтәбез бит инде, без булдырабыз. Ул юк бардан гына чыккан э, дөрес түгел, әйтем түгел. Ул үз-үзеңә ышану. Ә без шулай эшләмәсәк, кем эшли аны? Мин сезгә әйтим, борчулы елларда, әгәр дә Татарстан декларация кабул итеп итмәгән булса, Рәсәй кабул иткәннән соң, Рәсәй бит кабул итте илдә хокуклары булмаганга, җитмәгәнгә Россия Федерациясенә. Ә без кабул иттек декларацияне беренчеләрдән булып, безнең хокук җитмәгәнгә, без дөресен генә әйткәндә, шул чаклы продукция биреп, Игътибар экономикага, республикага, башка төбәкләргә, аннан болай инде милли сәясәтне алып барырга үзгәртү дә илдә, аның, мин әйтер идем, җавапчылыгы да зур булды. Ярый әле исән-имин калганбыз. Но шундый чорда, кискен вакытта шушылай иттереп эшләмәгән булсак, Үзебезнең өскә җавапчылык алмаган булсак, Рәсәй белән бит беренче договор төзелде. Заманалар аны беләсез, сез ишетә дә беләсез. Бөтен, бөтен халык Казан шәһәре көн-төн демонстрациядә иде, иреклеклек значит, сорап. Аны инде Кемнәр генә килеп карамады, кемнәр генә килеп күрмәде, әйтәсем килә, үзәктән дә, башкадан да. Тарих тарих ул. Аның була кискен борылыш вакытлары. Шул чакта, дөресен генә әйткәндә, аяк акыл аяк аяк акыл белән эш итеп эшләсәк, Безнең кулыбыздан килә. Менә шагыйрь Ренат Харисның берничә юл шигырен сезгә, безгә багышлап әйтер идем мин. Шигыре. Кеше кайчан матур була? Кеше кайчан матур була? Кеше матур шул вакыт, иле өчен, халыкы өчен яшәгәндә җан атып. Замананың авырлыгын җилкәсенә алганда, олы данга ирешәм дип, кеше булып калганга. Аңлашыла, барыбызга да менә шушылай иттереп, бергәләп, берләшеп, бер фикердә матур иттереп дәвам итсәк эшебезне, инде күреп торабыз, конгресс делегатларыбыз бер-беребезнең беләбез дә инде. Шуңа күрә менә бу сәясәтне безгә алып барырга кирәк. Минем дөресен әйткәндә менә балаларны шуннан уздыру иң кыйммәт, кыйммәт. Болай гына тарих булып кала алмый. Тарихның, киләчәкнең, тормышның ничек барасын бик алдан күрергә авыр, авыр. Но безнең үз аңы халкыбызда булырга тиеш. Моның өстендә без эшләмәсәк аны, дөресен әйткәндә, аны кемдер эшләргә тиеш, аны кемдер түгел, без эшләргә тиеш аны. Мин моны кат-кат әйтәсем килә. Барыбызга да исәнлек, саулык бирсен Ходаем. Шундый без булдырабыз дип әйттек, булдырабыз. Менә бит республикабыз ничек бара, президентыбыз ничек тырышып эшли, бөтен команда. Инде әгәр карап барсагыз, илдә гомуми күрсәткечтән алганда, өченче урында да, дүртенче урында да, беренче урында да, икенче урында да, шуннан да төшкән юк. Төшкән юк. Быел уңышлар бик матур өлгереп килә. Өлгереп килгән басулар да бар. Инде мин ни өчен, ни өчен әйтәм моны? Гомер буе без икмәк турында уйлап яшибез. Шулай булырга тиеш тә ул. Инде матур иттереп җыеп алсак, ни өчен әйтәм мин, чөнки мин һәрвакыт үзем әйтәм, хлеб тот, который в амбаре. Амбарга килеп кергән икән инде, сугылып, нитеп, корытып керткәнсең икән, ул инде ни, дөресен генә әйткәндә, алтын. Алтын. Андый мөмкинлек бар быел менә республикабызда инде менә матур гына эшләп, һава, һава торышлары дөресен әйткәндә эшне бозмаса, хәзер иң мөһиме шул, киләчәгебез матур күренә. Шуңа күрә дәртләнеп, матур иттереп, барыбызга да исәнлек-саулык, хыялларыбызны бердәм булып тормышка ашырырга кирәк. Без тотынсак булдырабыз. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, Минтимер Шәрипович. Саулык, сәламәтлек, озак гомер телибез. Бик зур рәхмәт. Это Минтимер Абый нам пожелал, чтобы мы к следующему конгрессу отметили 1500-летие татарской государственности. Рәхмәт бик зур барыбызга да. Хәзер Милли Шура рәисе сайлау соравына күчәбез. Мөнбәргә Россия герое, Свердловск өлкәсеннән Милли Шура әгъзасы Йосыпов Дамир Касыйм улы чакырыла. Рәхим итегез. Бисмиллахи рахмани рахим. Хәерле көн. Добрый день, уважаемые Рустам Нургалиевич, Минтимер Шарипович, Василий Габдулгаязович, уважаемый президиум, делегаты и гости съезда. Я очень рад всех вас видеть и хочу выразить искренние слова благодарности и признательности руководству Республики Татарстан за организацию такого грандиозного мероприятия. Также теплое приветствие хочу передать от моего двухмесячного сына Карима, который хоть и не умеет разговаривать, Да, ему всего 2,5 месяца, он не умеет разговаривать, но своей улыбкой он отправил всем присутствующим дружественный салям. Съездда катнашучы хөрмәтле делегатлар һәм кунаклар, бүген Казан бөтен дөньядан татарларны җыйды. Сезнең арада булуым белән мин бәхетле. Бүгенге көндә мин шуны әйтә алам, мин пилот, гомеремнең күп өлеше хезмәттә, очкычта уза. Но по моим наблюдениям, за последние пять лет летное время у Василия Габдулгаязовича Шахразиева намного больше, чем у меня. Бу аның энергиясе нык, башкарган эшләре күп икәнен раслый. Алдагы 5 елга да мин Василь Габделгаязович Шахразиевны Милли Шура рәисе итеп сайларга тәкъдим итәм. Барыгызга тазалык, саулык, тынычлык телим. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле делегатлар, Шура рәислегенә кандидатура тәкъдим ителде. Һәм инде э, Милли Шура рәисе итеп тәкъдим ителгән Шәйхразиев Васил Габдулгаяз улын сайларга дигән делегатларның тавыш бирүләрен сорыйм. Төшерегез, каршылар, битарафлар юк. Васил Гаязович, ихлас күңелдән котлыйбыз үзегезне. Мөхтәрәм Президентыбыз Рөстәм Нургали улы, мөхтәрәм Митимбир Шәрипов улы, хөрмәтле президиум, хөрмәтле делегатлар, газиз милләттәшләр. Менә 5 ел нигезендә бергә хезмәт иттек. Аллаһ насыйп итсен, тагы алдагы 5 елда кулга кул тотышып, Президентыбызның ярдәме белән яңа үрләргә менеп, татар халкын мәңгелек итәргә. Бердәм булыйк, бергә булыйк! Бик зур рәхмәт барыбызга. Бергә генә булсак, бердәм генә булсак, Аллаһ насыйп итер, эшләрбез дә, тырышырбыз. Һәм инде мин сездән үтенеп сорыйм, безнең устав нигезендә минем урынбасарлар бар, аларны расларга. Беренче урынбасар итеп һәм башкарма комитеты җитәкчесе итеп Данис Фәнис улы Шакировны тәкъдим итәм. Илдар Ирүк улы Гельметдиновны урынбасар итеп тәкъдим итәм. Дания Фатих кызы Загидуллина урынбасар итеп тәкъдим итәм. Камил Әлим улы Әблязовны урынбасар итеп тәкъдим итәм. Тәүфик Әкрәм улы Каримовны тәкъдим итәм. Кемнәр алар өчен риза, кулларыгызны күтәрим һәм мандатны күрсәтегез. Ризалар. Рәхмәт, битарафлар, каршылар. Бик зур рәхмәт! Татарстан Республикасы Президенты Минниханов Рөстәм Нургали улы сүз ала. Яңадан хәерле көн барыгызга да. Хөрмәтле съезд делегатлары, чакырылган кунаклар, дөрестән дә менә хәзер яңа яңарттык җитәкчене, Милли Шураны сайладык. Без барсын да эшләргә риза. Әлбәттә, бүген бик күп яхшы-яхшы фикерләр бирелде. Һәммәгезгә дә зур рәхмәт. Минтимер Шәрипович, сезгә бик зур рәхмәт. Бик эчтәлекле чыгышыгыз. Нинди юнәлештә, кайда без нәрсәгә игътибар итергә тиеш. Әлбәттә, бу безнең Васил Гаязович белән аның урынбасарлары гына бер нәрсә эшли алмый. Безнең бөтен эшебез, менә без сезгә таянабыз, менә монда иң актив делегатлар, алар монда, урыннардагы активистлар безнең, без сезнең белән бергә шушы эшне башкарабыз. Шуңа күрә республика президенты буларак сезнең һәммәгезгә дә шушындый патриот булуыгыз өчен, Шулай итеп, үзебезнең телебезне, динебезне, гореф-гадәтләребезне саклап калу өчен күрсәткән хезмәтегезгә, сезгә һәммәгезгә дә бик зур рәхмәт. Үзегезне саклагыз. Минтимер Шәйхович әйтмешли, без булдырабыз, бергә булырга насыйп булсын. Мин кушылам, күп кенә монда тәнкыйтьләр дә булды. Без аны да кабул итәбез. Әлбәттә, без үзебезнең эшебезгә канәгать түгел. Безгә әле күп-күп эшләргә кирәк. Васил Гач, сине бик күп мактадылар. Әле артык теге хыялланып, безнең эшләр яхшы, без булдырабыз дип, андый хыяллар белән китергә тиеш түгел. Без күрәбез, ничек глобализация чорында үзебезне үзебез ничек саклап калырга. Әлбәттә, менә мин нәрсә, без менә монысы эшләнмәгән, тегесе эшләнмәгән. Беренче чиратта гаилә. Менә әгәр дә без татарлар булып, үзебез гаиләдә телебезне куллансак, ул беренчесе. Икенчесе без динебез. Менә дин, без бит дин әһелләрен ел саен җыябыз. Безнең һәрбер мәчет ул барып намаз гына укый торган урын булырга тиеш түгел, ул шундый бер өйрәтү, дингә генә түгел, бүтән гореф-гадәтләрне дә саклауга без бөтен чараларын да кулланырга тиеш. Әлбәттә, бүгенге көндә менә 1100 ел элек безнең ата-бабаларыбыз ислам динен кабул итте. Быелгы елны менә сез шуны нитергә тиеш, бәяләргә тиеш. Быелгы елны бу бәйрәмне бөтен Россия күләмендә президент Владимир Владимирович Путинның күрсәтмәсе белән эшләнде. Ул нәрсә? Ул менә безгә карата мөнәсәбәт. Шуңа күрә, беренчедән, безнең президентыбызга кул чабыйк, рәхмәт әйтик. Әлбәттә, Марат Шакирҗан улы Хуснуллин. Ул хөкүмәттә бик күп республикага ярдәм итә һәм оргкомитет җитәкчесе буларак зур-зур эшләр. Һәм безнең дин әһелләре, без бөтен эшне бергә килешеп, сөйләшеп, әле безнең менә Равил Гайнетдин белән Мәскәүдә зур-зур чаралар үткәрәсебез бар. Шуңа күрә без үзебезнең бердәм булсак, без көчле булабыз. Әйтик, укытучылар әзерләү буенча. Менә Минтимер Шәрипович дөрес әйтте. Болгарда булып, ничектер баланың күңелендә калса, ул аны беркайчан да онытмый. Безнең бик матур гына менә бу Сәләт системасы эшләп килә. Аны көчәйтергә кирәк. Безгә Татарстан күләменә генә түгел, безгә бүтән чит өлкәләр белән дә эшләргә кирәк. Сезнең белән бергәләп шушы эшне оештыру безнең өчен, без, без күрәбез, монда безнең әле җитешмә, җитештереп бетермәгән эшләребез җитәрлек. Шуңа күрә хайран озак утырдык инде, аргансыздыр. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә бит сезне бер кеше дә көчләп монда китермәде. Сез монда Татарстанга, безнең Казанга, бүтән районнарыбызга шатланып киләсез. Менә без аңа шатланабыз. Без менә бергә булсак, без көчле булабыз. Шуңа күрә сез үзегезне саклагыз, без бергә булырга тиеш һәм көчле булырга тиеш. Рәхмәт сезгә барыгызга да. Безнең бүләкләр бар. Татарстан Республикасы Президенты указы нигезендә, татар милли мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә зур өлеш кертүләре һәм актив иҗтимагый эшчәнлекләре өчен Дуслык ордены белән бүләкләнделәр, Алмаев Әнвәр Ибраһим улы, Әстерхан төбәк иҗтимагый оешмасы, Дуслык татар милли мәдәнияте җәмгыяте рәисе. Кәримов Тәүфик Әкрәм улы, Казахстанның Татар һәм Башкорт конгрессы республика иҗтимагый берләшмәсе идарәсе рәисе. Татарстан Республикасы алдындагы казанышлар өчен ордены медале белән бүләкләнделәр. Алимбаев Тамир Алимбай улы, Омскиның Ибир татар милли-мәдәни мөхтәрияте җирле иҗтимагый оешмасы Советы рәисе. Алюшев Шамил Абдул улы, Санкт-Петербургның татар милли-мәдәни мөхтәрияте төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе урынбасары. Үлмәсколова Гөлсинә Хәйдәр кызы, Кыргызстан Республикасының Туган тел татар-башкорт мәдәни үзәге иҗтимагый берләшмәсе президенты. Фәтхуллов Рафик Аяз улы, Мордовия Республикасының Татар бизнесменнары клубы иҗтимагый оешмасы идарәсе әгъзасы. Татарстан Республикасының фидакарь хезмәт өчен медале белән бүләкләнделәр. Бикуев Илдар Динар улы, Рязань өлкәсе татарларының төбәк милли-мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы рәисе. Гыйльметдинова Лилия Хәйретдин кызы, Бөтендөнья татар конгрессының Республика иҗтимагый фонды баш референты. Йосыпов Касыйм Назиф улы, икътисад фәннәре докторы, профессор, Башкорт дәүләт университетының фән-инновация идарәсенең баш фәнни хезмәткәре. Кутузова Люция Азат кызы, Бөтендөнья татар конгрессының Республика иҗтимагый фонды документлар әйләнеше бүлеге башлыгы. Миңгәрәев Илдар Камил улы, Бөтендөнья татар конгрессы Республика иҗтимагый фондының баш референты. Хәбибуллин Әхмәдулла Шәйдулла улы, Урал аръягы татарлары Курган төбәк иҗтимагый оешмасы әгъзасы. Юнысов Марат Равил улы, Урал аръягы татарлары Курган төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе. Татарстан Автономияле Совет Социалистик Республикасы төзелүгә 100 ел медале белән бүләкләнделәр. Йосыпов Дамир Касыйм улы, Россия Федерациясе Герое, Россия гражданнар авиациясе пилоты, Свердловск өлкәсе татар конгрессы төбәк иҗтимагый оешмасы әгъзасы. Әлимҗанова Эльмира Вәли кызы, Кыргызстан Республикасы Җәләл-Абад өлкәсенең Идел татар-башкорт мәдәни үзәге иҗтимагый берләшмәсе рәисе. Вәлиева Альбина Газизулла кызы, Европа татарлары альянсы, Европа берлеге илләре татарлары халыкара ассоциациясе рәисенең фән һәм мәгариф буенча урынбасары. Камалов Илдар Рубен улы, Краснодар крае, Армавир шәһәренең Батыр татар милли-мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы рәисе. Тукаев Марс Рифкать улы, Бөтендөнья татар конгрессы төбәк-ара иҗтимагый оешмасы рәисе урынбасары. Фәйзуллин Вагыйз Исмәгыйль улы, Красноярск краеның Яр төбәк татар милли-мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы советы рәисе. Татар милли мәдәниятен саклап калуга һәм Хәерле көн. 30 секунд дали. Я очень благодарен и низкий поклон Рустаму Нургалиевичу всем за ту оценку, которую они дали работе татар Красноярья. Только в 21 году мы поставили 6 обелисков в татарских авылах, участников войны. В текущем году провели 18 сабантуев на территории Красноярского края. Из них 4 городских. На следующий год еще 2 города сказали, мы проведем сабантуй. Поэтому есть мне чем гордиться своими татарами Красноярья. Успехов вам всем! Татар милли мәдәниятен саклап калуга һәм үстерүгә зур өлеш кертүләре һәм күпьеллык нәтиҗәле хезмәтләре өчен Татарстан Республикасының халык артисты дигән мактаулы исем Нагаева Зифа Вәли кызына, композитор, автор-башкаручы, Башкортстан Республикасының Төмәнәк татар иҗтимагый тарихи-мәдәни үзәге җирле иҗтимагый оешмасы әгъзасына бирелде. Рухым татар, тәнем татар, җаным татар, сүзем татар, көем татар. Соңгы сулышыма кадәр таңым татар булып атар. Рәхмәт, Татарстан! Рәхмәт, халкым! Рәхмәт, Рөстәм Нургалиевич! Сибелеп чәчелгән татарым алдында бурычымны иңнәремә төяп алып китәм Башкортостаныма. Ахыргача хезмәтем белән, җимешләрем, җырларым белән җавап бирмәктә булып. Вәгъдә, иман! Татарстан Республикасының атказанган фән эшлеклесе дигән мактаулы исем Ислаев Фәйзулхак Габдулхак улына, тарих фәннәре докторы, Россия Ислам институтының фәнни хезмәткәренә бирелде. Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелде. Герасимов Вагизова Венера Вәсил кызына, Татарлар Дойчленд мәдәниятара берләшү үзәге рәистәшенә, Берлин шәһәре. Зетерлунд Әнүзә Әйнә Гыйндулла кызына, Европа татарлары альянсы, Европа берлеге илләре татарларының халыкара ассоциациясе рәисе урынбасарына. Исхакова Гөлфия Заһит кызына, Удмуртия Республикасы татарларының төбәк милли-мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы әгъзасына. Камалетдинов Кәрим Чумбарис улына, Томск шәһәре татар мәдәнияте үзәгенең Ялкын вокаль-инструменталь ансамбле җитәкчесенә. Касыймов Шәгъвәр Әбүзәр улына, Төмән өлкәсенең Вернисаж мәдәният һәм ял итү үзәгенең Муллаш авыл клубы җитәкчесенә. Ишек алдым лимонад, бәйләп куйдым дагалат. Әйттерәек, типтерәек, барыбер чыккан яхшы ат. Хуҗагалиев Нурулла Мөхәммәтгали улына Удмуртия Республикасы Төбәк татар милли-мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы әгъзасына. Татарстан Республикасының атказанган укытучысы дигән мактаулы исем Абдрахманова Бриллиант Рафик кызына Удмуртия Республикасы Ижау шәһәренең 107 нче балалар бакчасы мөдиренә бирелде. Татарстан Республикасының атказанган матбугат һәм массакүләм коммуникацияләр хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелде. Сабиров Данир Вагыйз улына, Төмән шәһәренең Митра җаваплылыгы чикләнгән җәмгыяте генераль директорына. Хәлимова Рузия Генрих кызына, Ульяновск шәһәренең Өмет газетасы редакциясе җаваплы секретарена. Татарстан Республикасының атказанган физик культура хезмәткәре дигән исем Әюпов Нәзир Хәдилбәк улына, Билбаулы көрәш һәм көрәш спорт федерациясе Әстерхан төбәк иҗтимагый оешмасының башкарма директорына бирелде. Татарстан Республикасы Президенты боерыгы нигезендә, татар халкының рухи-әхлакый һәм мәдәни традицияләрен саклауга һәм үстерүгә өлеш кертүләре һәм актив җәмәгать эшчәнлекләре өчен Татарстан Республикасы Президентының Рәхмәте белдерелде. Гомәрова Мәүлизә Шәрифулла кызына, Мари Эл Республикасы татарларының төбәк милли-мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы Советы әгъзасына. Бик зур зәхмәт сезгә, татарым. Бу тормышнын ачы җиле, михнәтләре, кыены бар. Ярый әле сыенырга, татарым, сез бар. Рәхмәт, Казан! Рәхмәт, Татарстан! Рәхмәт, Рөстәм Нургалиевич! Барыгызга да бик зур рәхмәт! Уңышлар! Косюков Рөстәм Нигъмәт улына, Нижневартовск шәһәренең Мирас татар милли мәдәни мөхтәрияте җирле иҗтимагый оешмасы әгъзасына. Мөслимов Ильяс Булат улына, Мәскәү шәһәренең Татарстан якташлыгы төбәк иҗтимагый оешмасы әгъзасына. Сабиров Артур Валерий улына, Бөтендөнья татар конгрессының Республика иҗтимагый фонды директорына. Фәсхетдинов Рәүф Хәлим улына, Киров өлкәсе татарларының төбәк мәдәни-мәгърифәти иҗтимагый оешмасы идарәсе рәисенә. Хәйров Рәис Касыйм улына, Мордовия Республикасының Татар бизнесменнары клубы иҗтимагый оешмасы рәисе урынбасары. Хәсәнова Рита Индус кызына, Венгриянең Әлифба татар җәмгыяте рәисенә. Әпсәләмов Фаил Шакирулла улына, Оренбург шәлләре кулланучылар кооперативы коммерция директорына. Шакиров Данис Фәнис улына, Бөтендөнья татар конгрессы Милли шура рәисенең беренче урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы Башкарма комитеты җитәкчесенә. Бүләкләр тапшырылды. Бик зур рәхмәт сезгә, мөхтәрәм Рөстәм Нургали улы. Сез әйткәннәрне без бурыч итеп кабул итәбез һәм әйтәбез, яшәсен Татарстаныбыз, яшәсен Татарстанның президенты, яшәсен татар халкы! Газиз милләттәшләр, Дүртенче көн нигезендә хезмәт кылдык. Бик күп кенә тәкъдимнәр алдык. Мөфти хәзрәтләр дә тәкъдимнәр керттеләр. Яңа гына мөхтәрәм президентыбыз Рөстәм Нургалиевич, мөхтәрәм Минтимер Шәрипович безгә яңа бурычлар куйды. Шуңа күрә мин инде тәкъдим итәм аларны проект резолюциясенә кертеп, сез аларны алдыгыз. Проект резолюциясен нигездә һәм төп итеп бер юл кабул итегезне сорыйм. Кемнәр риза, кулларыгызны күтәрегезне сорыйм. Бик зур рәхмәт. Битарафлар, каршылар күпчелек белән кабул ителде. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Мөхтәрәм, газиз милләттәшләр, Безнең әйтәсебез килә, хактан да инде съездның төп сорауларын карадык, әйттек, урталаштык, табыштык. Шуның өчен бик зур рәхмәт. Иң мөхиме, илләребезгә, төбәкләребезгә исән-сау кайтып җитеп, милләттәшләребез белән очрашып, съездда күтәрелгән мәсьәләләрне, яңгыраган фикерләрне, безнең кайлан сәламнәребезне җиткерүебезне сорыйбыз. Барыгызга да, барысы өчен дә бик зур рәхмәт. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Безнең көч бердәмлектә. Фойеда татар халкының символы булган чәкчәктән ясалган Сөембикә манарасын һәрберегез дә күрдегез. һәм фотога төштегез. Ул безнең милли ризыгыбыз чәк-чәк, шуңа күрә аны һәрберегезгә дә съездны күчтәнәч итеп бирәбез. Һәм, газиз милләттәшләр, яңа очрашуларга өмет кылып, Бөтендөнья татар конгрессының сигезенче съездын ябык дип игълан итәбез. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, тагын бер вакыйга тарих битләренә язылды. Казанда Бөтендөнья татар конгрессының 8 съезды төгәлләнде. Аның шигаре без бергә, бердәмлектә көч, бердәм булыйк. Безнең бәхетле язмышыбыз үзебезнең кулда.